Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Tugul, ol ülkede işlemi, lakin ol ülkede şarkı üretey. Siz düşlemeysiz deyip, bana gerek deyip. Biz yok şarkılar biz size qaraganda. Ya şol ne? Abi kendisi var. Bizim bilgenlik kişiye böyle. Bu qoğala dini meselege. De birinçiden indi. İkinçiden indi bilgeni üret degeni, iyi oldu. Bilgenge şarkı indi. No bilgenge gene bitinde. Men daydım bilgen deyen söz indi yani sen tügül bilgeni bir. Çünkü bilgen, öğrengen birini öğret. Bizim bu vakitte kişi bilemen deyip yürü. Nulanı öğrenmegen ahırına katlı nıgatap. O yüzden ol ülkede ol spesialist değil. Spesialist bulsan ol ülkede, pожалуйста, öğret alsın de. Spesialist bulmasan, kırılarına korap azakına işitip ne bulsan, bırak kuş sağlam olsa bırak koyağına. Buldum hayat. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kubrak barcha maqtovlarimiz Rabbimiz Alloh taolaga bo'lsin. Salavat hamd duolarimiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem barab iletsin. Allah subhanahu wa taala bizning yilimizni bereketli, faydalı yillarını kılsın. Bizning ham taralığımızı da inşallah bereketli taralığını kılsın. Allah subhanahu wa taala hayırlı, faydalı ilimler olarga nasip eylesin. Balay bolğaç bizning ko'bragi tutaşa bo'lar, но по-русски придется вставлять вставки. Çünkü mында 99%'dan ko'bragi tatarlar, tatarcha anlaylar. Kimdir anlamagan şimdi, аны хабит sögüp bulmaymy, көп чыгарып bulmay, kelgen kişini. Şuna göre Rusçada qayдар mühim ibirlerinden какие-то важные вещи будем дублировать на русском языке. Озан ham озанга бәйле булган мәгълүматлар, хөкемнәр минем инде күбрәк теория, озанның барлыкка килүе, когда появился, как появился, кто может быть муаззином, качество муаззина, достоинство, озанның фазилетләре һәм шундый мәсьәләләр, һәм озанда кайсы бер хаталар да әйтәләр. Аннар инде миннән соң, иншалла бер сәгать ярымнан соң, сәгать 11-ләргә таба Халил хәзрәт инде сезне төзәтер. Siz ozan aytып qo'yasiz endi yoki sizga öğretişek endi düz aytuni. O'sha nig'roq endi. Ko'proq anlar kim tili uylardan so'ng ozanni davom etaylar endi. Uylar hatto o'qu, uylardan so'ng imtihon. Bir kunni. То есть до зухра у нас обучение, после зухра тут пожелает экзамен, то есть сдать. Сейчас будет теория сначала, потом теория в правильном произношении азана, а после намаза желающие могут и азан сдать. Потому что, чтобы себя проверить, халихасы тыңлыйда, һәм сезгә әйтәйем, менә хаталар төзәт дип инде. Ягъни һәр кеше беләчәк үзенең хаталарын. Азан сүзе барыбызга да таныш сүз. Һәм азан әзан сүзенең мәгънәсе ул al-ихбар, хәбәр бирү, bilgirtu,
дип килә. Гарәп телендә икенче сүздә азан өчен кулланган икенче сүздә бар. Ул ан-нида дигән шакыру. Кирез, утырыгыз, урын тапсагыз. Һәм Коръәндә азан сүзен күрсәгез, яни азана юаззину шикелле, ул безнең диндәге азан түгел. То есть в Коръәне слово азан как азан не встречается. Анда килә нудия. Әгәр сез шакырылсагыз, мисал өчен Җумга сүрәсенең 9-нчы аятында килә: "Я айюхаллазина аману иза нудия лис-салати мин йаумил җумгати", иман бәндәләр, әгәр җумга көнне намазга шакырылса, яни шакыру ишетсәгез, җумгага, шул намазга Аллаһтан искә алырга ашыгыз дип әйтелә. Ну, бүгенге көндә алар бездә күбрәк азан сүзе таралган. Икенче хадисләрдә аятларда килгән, яни ан-нида сүзе татар телендә, ну бездә шакыру дип әйтеп була инде. Азан бит инде ул белгертү һәм шакыру. Ул намаз вакытын кергәнне ул белгертә һәм кешеләр намазга мәчеткәме яки намазны укыргамы шакыра. Һәм аеруча, яни бүгенге көндә, яни без күбебез современный бүгенге көндәге технологиялар бит инде белән кулланып, без бит һәрбез өебездә әлеп тора. Намаз вакытлары кыягызлар бит инде кемнең телефонда ул бар. Только бүгенге көндә безнең азан булса булмаса да без намаз вакытын беләбез. Мы знаем, что намаз, время намаз знаем. Есть программы, есть расписание намазов. Только мәчеттә азан булмаса да без намаз бар укыйбыз. Кашандыр юк иде сәгатьләр, кашандыр юк иде инде кыягызлар намаз вакытлары белән. Ул вакытта шәһәр авылда сәгатьсез, кагазсыз намазның кергәнне бердән бер юл дип әйтеп буладыр инде, ул азан иде. Монарадан яңгыраган, ишетелгән азан. Çünkü müezzin bitinde o bütün kişilerge bitinde jitkirgen, namaz vakti kirgenine o bütün haber bergen, bütün avul şehirge, şol mahallege namaz vakti kirdi okuyuz deyip o iratlarla bir şakırgan edekiligiz meçitke xodu kızlar bitinde haber bergen. Siz vakit okuyuz deyip. Çünkü o vakitte ozansız bulmaydır Müslümanlarga. Bizim bu günde saatlar namaz vakitlari qiyğazar bulğaçtan azan bizde buldu ni bulmadı diyme ku vakitte şu bar namaz okuy. Hem bizim de şahak şeref şu ikunukkan ime. Bizde azanını işitip bulmuy ku vakitte. Çünkü bizim indi azan uğruna başka ibaralarını almaştırgan. Lakin baribir tek zaman mı bu zaman mı azan bulup qola ol. Hem indi azanını hem qamatni aytuning, azan aytu hem qamat şurunun hükmüne kelgende anda alimler arasında türlü fikir var. Kimdir ayta ana o sünnet dip, sünnet muakkada dip, bu indi Hanefi mezhebindagi tüp fikir azan sünnet dip, no sünnet muakkada, yani büyük güçlü, büyük yukarı sünnet. Kimdir ana ayta vacip dip, Ebu Hanife şakirti Muhammed'den de oysa bir Hanefi alimlerinden ana vacip dip etişler var. Azanını başka mezheplerden de hatta farzlık degende işleri, lakin farz kifaye dip atalayındı ol. Yani çünkü bütün kişi azan aytalmay. Ana kimdir? Ana oradan bir kişi aytala azanını. Ana bir kişi 10 kişi aytalmay. Ana 100 kişi aytalmay. Şol göre ol her bir kişiye farz bula almay. Lakin bula indi sünnet muakkada, lakin sünnet degen sözge oldunlara kerek tugul bu sünnet güne deyip bizde ku vakitte şunday var. Sünnet işitkeştin, yani farz bulmagaçtın, sonra bagaç bu sünnet ne degen. Hem mesela kişiye aytsan, yani koysa Arap şeyhlarından sürüler kişi kirip soru bergende bu farz suyular diye. Yani bu bir farz mı sünnet mi? Hem ana maksatı farz olsa öterge, sünnet olsa ötemezke.
Söz yetkеш demek gerek түгелеме. Şekilli. Çünkü haram mı makruh degişmende, makruh desen demek şeger ekan deb endi. Çünkü kişinin qoşalaşında ne bara? Farz bulmasaydı, haram bulmasa demek bularına diyen. Utemesen deyme. Bu sünnet günü bit. Ana utemesen de kılmasan da bir narsa yok degen söz var ki, lekin bu azan. Azan hem azan bütünde İslam'ın bir zor bilgisi. O tane şair bütünde din bitetilayın da dinin tege tüpeyme. Kuringen bir galametlerinin bilgilerini birisi. То есть азан это, скажем, хоть и сунна называют его, сунна муаккада, но это, скажем, один из признаков, явных признаков ислама, который, скажем, нельзя оставлять. Şuna göre de o kitaplarda İslam devletinde aytılganda eğer de birer jirlikte azan aytu nakşer kılsalar, yani mescitteki cemaat bize azan gerek değil. Biz böyle vakitleri biliriz. Çünkü mescit kazansız da kileriz deyip azanı kaldırsalar, o vakitte devlet tarafından ettiğinde alarga indi terbiyelep, alarını mecburlep azan ettirge kirek degen fikirler var. Çünkü o azan mescitke kişi kile mi yok mu? Azan bulga tiyiş. Mescitke bir imamına kile mi? Mescitke de şehirde şekilde %100 kile mi? Lekin azanını ettirge kirek. Kişilerine kirek şakırırga azan İslam'ın bir bilgisi bulga tiyiş. Bu Peygamber vaktinde hatta birer avulunun İslam'da bulmaganlıkların azamını tekşirgenler. Yani azam olsa Müslümanlar, azam olmasa Müslüman tuğul deyip koyundu. O vakitte şolay bulgan. Peygamber vaktinde İslam kabul etseler namaza baskanlar. Yani İslam kabul etken Araplar namaza basışa kalmaganlar. Çünkü iman anlar namaz. Çok öyle birer soğuşmalar vakitlerinde, onlar uz ara o vakitlerde bu vakitteki avulunun dindeki Müslüman bulmaklarını tekşirir için namaz vakti kütkenler. Azan yan qarasa Müslümanlar. Azan bulmasa demek Müslüman tuğul. Yani bu günde Allah işlep bulmuyor elbette. Çünkü bu günde o işlemiyor, lekin o vakitte Peygamber vaktinde nidir bir vakit içinde bu kaide işlegen. Çünkü azan bulmasa bu oğa hücum etkenler. Bulsa hücum etmegenler. Çünkü o vakitte şolay işlegen, oynayıp durgan, bilgi bulgan. Bu günde Allah işlep bulmuyor mu? Çünkü bu günde bütünde azan var mı yok mu bütünde Allah işlep bulmuyor mu da Müslümanlar yaşayayım. Eki Müslüman tuğul. Çünkü bizde netkeneyim mi? Türlü halk yaşayayım. Mesela belki avulda Tatarlar yaşayı kubutuyum. Anda meşhur masam ki şabitinde. Avul barayım mı? Tatarlar yartısayım mı? Allah arasında namaz okuşlar da vardır. Emeşet yukarı kaman. Çok öyle azamda yukarıda. Avulda çok öyle koysa bir iberler alar. Tor vakitte kullanılanlar indi başka vakitlerde kullanı almay. Çok öyle azan indi ol zor bir ibadet. İslam'ın bir zor bilgisi. Çok öyle ol bulurga tiyiş, hem aytilirge tiyiş, hem aytilgende ol indi matur da, dürüst de, hem kişilerini meşritke dinge jelip itirde aytilirge tiyiş. Şundakta indim. Elbette azan Mekke'de bulmayı, mesela biliriz çünkü Mekke'de meşrit yok idi. Yani anda etno meşrinde Ka'batullah var idi. Lakin anda Müslümanların anda jıyılıp cemaatle namaz okuları yok idi. O vakitte hem azan o Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye koşkeştin. Şu birinci yılını meşrit düzülgenden soň birinci yılını Allah subhanahu wa ta'ala ana indire. Peygamberge kire o azan. Çünkü biliriz sirini okugan, tarihten biliriz. Muhammed Medine'ye koşkeştin. Özünün meşritin tüzülgenden soň sübütürgeştin. Müslümanlar, iratlar bir vakit namazga yürüy başlaylar. Lakin anda öyle etkene bir şey saat diye bir yok. Diye qararga namaz vakitleri yok ima, qiyazı yok öyle kişiler meşritke şamalap yürgenler.
Ул теге карап инде. Теге чөнки бит карап намаз вакытларына. Шу кояшка битмәдән теге күләгәләргә бит карап инде анда теге таң ату булсымында, теге кояш бою булсымы. Монда кояш байганы күргәннәр имен. Акшамга анда теге соңга калмаган, чөнки кояш битендә алар аяз көннәр күп. Алар бутлар көннәр яз, анда кояш байган вакытны итеп булмый. Башкасы битендә шафак кызылы битү шикелле битендә, теге икенне намаз битендә күләгәләр белән битендә өйләрнең аңлап калалар. Кояш не курта булганда, итен таң ату вакытларын шамалап йөргәннәр, кемдер соңга калган, кемдер итәрәк килгән битендә, кемдер вакытына килгән. Шуң күрә аларның мөселманнарның намазга шакырушы, намаз вакытын кергәнне бер билгеләүче әйбер кирәклеген шундый мәсьәлә сорау туган, һәм алар утырып киңәшкәннәр, киңәшә башлаганнар, нәрсә эшлибез дип. Андай мөселманнар, сахабалар төрле тәкъдимнәр әйтә башлаганнар. Кемдер анда әйдәгез шаң куябыз әйме, насаларны бит инде, шаң колокол дип әйтүче булды. Кемдер анда яһудларның анда озон төшенте аларның быргылары бар, ниләре бар. Әйдә шу белән кычкырабыз дип инде. Кемдер мәҗлесләрнең быргысын кычкырабыз әйткән, кемдер әйткән, әйдәгез ушак яндырабыз. Кем әйткән әйдәгез әлем флаг күтәрәбез дип. Кем әйткән әйдәгез кеше җибәрәбез, көндә 5 мәртәбә кеше кычкырып йөрсен, урам буйлап намаз дип инде. Яни шундый булган тәкъдимнәр. Ләкин берсе дә инде ошамаган. Чөнки шаң быргы битендә ул теге яһуд насара, яни башка диннеке, һәм уйлап карагыз, бүгенге көндә ширкәүдә һәм мәчеттә шаң булсаймы? Бутында хәбитендә аерма булмасаймы? Шул күрә инде теге кеше җибәреп битендә ул көн саен битендә кеше җибәреп булмыймы? Теге ушак ягы битендә аны битендә төннән күрәсем, төннә битендә көндез күренә төннәйме? Төннә битендә аны ут күренә. Теге шәһәр җыр булса, кем күрәс? Кем күрә ул инде ушакны? Ул вакытларда. Теге флаг битендәме? Аны кем ничек күрәсен яшьтә вакытында? Корангада әйткән ваза. Шуң күрә анда барысы да кайсыдыр теге непрактичный, кайсыдыр инде теге башка дин әһләренә шабылгач инде берсе дә булмады. Һәм шунда хәйсәлә килгәнчә бер анда сахабалар белән түгел, берничә сахабадан килә ул, ләкин иң мәшһүре ул Абдулла ибн Зейд дигән, ибн Абдурраббих исемле сахабаның төш күрүе дип килә. Ул Абдулла ибн Зейд исемле сахаба, шул анда килә риваяттә Мөхәммәд саллям, менә бу риваяттә, бер риваяттә килә Мөхәммәд саллям бөтенсе килеп каккан дип, кайсы риваятларда килә, теге шаңымы, теге шаң куябыз дигән фикергә туктала башлагач инде шуңа авышкаштан анда бу сахаба әйтә ул теге йокларга тым дип үзем теге ярым йокы дип теге ярым йокламашы дигән шулай теге ярым ятканда теге бу теге төш шикелле була инде бер кешене күрәм ди анда килә инде теге бер риваятта килә яшел киемне кеше күрдем кайдыр килә инде бу кеше күрдем теге шаң күтәреп бара кеше төштә күрә бит инде әйтә бит инде теге тавыкның төшенә тавыклап бит инде шул команда да шулайрак килеп чыга инде теге ни бит теге кирәк булгачтан кеше бит төштә күрә уйлап йөргән әйберләрне кирәк әйберләрне үзенә монда әлбәттә Аллаһ Тәгаләдән дә бу төш иңә туры килеп бу шаң күтәргән кешене күреп бу кешегә миңа сат тейме теге кеше нигә кирәк ди ул шаң без аны мәшәй куябыз ди Озан түгел, мәшәй куябыз, озан юк әле. Маңа хәтле озан сүзе юк әле. Озан әйбер әле маңа хәтле юк. Мәшәй куябыз, кеше намазга чакырга дип. Һәм бу кеше аңа әйтте, әйдәме сиңа аннан яхшырак әйбер өйрәтәм дип. Аннан да яхшырак, хәйрәк әйбер өйрәтәмен дип әйтте һәм нәкъ менә безнең бу көндәге озан сүзләре аңа әйтеп чыга. Инде төштә анда килә озанны әйтә, анда кыямәтне әйтә дип килә инде риваятларда. Һәм бу сахаба уяна да Моның бүтән сүзләр хәтерендә кала тулысынча. Чөнки бит алай тараплар, аларның бит хәтерләре ике яхшы булган. Алар бит укый яза белмәгәннәр күбесе. Һәм аларның укый яза белмәгәч инде бүтән теге әйберне саклау бит инде теге аят булсын бу, теге зур теге шигырьләр булсын бу вакыттагы, алар инде аларны ятлаганнар. Бер ишетүдә качаганда. Бер икенче төдәйме? Ул бит әйме теге. Аларның хәтерендә калган
чыкмаган. Шуңа бу озанлыгына истә калдыру алар өчен инде авыр мәсьәләсе түгел, һәм бүтән Аллаһ та җибәргән әле. Шуңа Аллаһ та әле оныттырмый. Олай берне ул уяну белән иртән шаба Мөхәммәд саллаллаһу һәм әйтә, менә мин шундый бер күрәш инде, һәм озан сүзләрен аңа әйтә, һәм Мөхәммәд саллаллаһу калыйда син ди буларны өйрәтте Билалгә. Чөнки Билалның тавышы синеке каян ныграк әйме, көррәк. Син аңа өйрәтеп әйтә. Һәм бу инде Абдулла ибн Зейд шул Билалгә ул сүзләрне өйрәтә, һәм Билал басып озан әйтә башлый. Озан әйтә, шул озан вакытында әйтәләр, Умар ибн Хаттаб ул киемен кигән, бер минутта киемен киметмәгән, ана бер киеменең бер өлешчәне киметмәгән, өстәлеп бара җирдән ашага инде. Бик ишеткәч инде киеп тормаган хәрәкәтле. Ярым киенгән килеш шапкан. Мәчеткә инде монда бер сөстендә берсе яртысы өстәлеп бара, киметмәгән киеменең. Мин дә шуны төш күрдем бит дип, киеп өлгермәдем дип әйтә, һәм Мөхәммәд саллаллаһу әйтә инде, менә бу хак төш инде, инде Аллаһтан килгән төш әйтә, һәм инде әлбәттә бу инде хак төш, ягъни Аллаһтан бит инде бу раслана бу азан дип килә, чөнки анда хәтта килә 7 сахаба хәтле күргәннәр дип, алар икесе түгел, калганнары да күргән дип килә, һәм шуннан башлап инде шушы азанны бит әйтә башлар. Шуңа азан бездә бит инде ул сүзләр белән. Сүзләр белән, һәм инде азанны безнең кеше әйтә. Элек бит инде кеше Пәйгамбәр вакытында анда монара юк иде әле мәчеттә. Анда мәчеттәге бер хатын-кызның йорты түбәсенә, чөнки ул йорт мәчеттән азрак биегрәк иде. Мәчет караганда, шуңа андагы мөәзиннәр шул йорт өстенә басып түбәдән азан әйтәләр иде. Сахабалар анда бит инде бер якынча бер 50 елдан соң инде хиҗрәттән соң 50нче елларны тирәсендә инде әйтмим хәтта түгелне датан андагына беренче монаралар төзү башлана. Һәм шунда алар инде монарага менеп азан әйтә башлыйлар. Шул күрә безнең азан бит инде вживую әйтелә. Яни азан бит инде ул мөәзиннең кешенең әйткән сүзләре. Һәм азан әйтелә ул әйтә шул вживую әйтә без инде. Яни кеше менә дә һәм әйтә. Былтыр 3нче ел язылган азанны куеп булмый азан дип. Запистәге азан бит инде ул бит инде не бит инде ул бит инде элекке азан инде. Аны бит инде шакырган намазга кашандыр инде. Ләкин хәбите кирәк, яни һәр намазга кирәк шакырга яңадан. Мәсәлән, иртән намазда азан әйтеп яздырдым, аны не бит инде өйлә бит инде. Аны акшам бит инде киндәргә шул азанны куеп булмыймы? Тегнидән телефоннан, магнитофоннан. Чөнки монда кирәк живую. Кеше әйтә, туп-тур әйтә. Азанны яздырган азанны галимнар азанга санамыйлар. Аны не дип булмый. Аны фақат инде искә төшерү өчен әйме. Мәсәлән, бу кеше куя телефонда. Телефонда бит инде ул азан әйтә бит мәсәлән кашаганда. Ул инде азан ту искә төшерәме. Күрә намаз вакыты кергән дип искә төшерә куеп була. Ләкин бу мәсәлән язылган азанны алмаштырган дип аны әйтеп булмый. Шулай итеп инде менә азан барга килә һәм шулай итеп инде менә ничә гасыр буена ул шулай бара һәм инде Пәйгамбер Мөхәммәд гарәп булгаштан, сахабалар гарәпләр булгаштан, безнең Коръән шикелле бит инде безнең азанда гарәп телендә, яни иңә һәм азан гарәп телендә булырга тиеш. Яни бүтән галимнәр дә азанның теле гарәп телиләр. Яни азанны фарсыча, татарча, төрекчә дигән инглизчә һәм башка телләрдә әйтергә ярамый, ул азанга саналмаячак. Чөнки син азанны өйрәнәсең, син азанның сүзләрен мәсәлән аңламасаң да хәтта, ләкин ул әйтелә гарәпчә. Әйтелә гарәпчә, аны тәрҗемә итеп булмый. Тарихта азанны башка телдә әйтү бер мисал бар. Ул Төркиядә 32нче елдан башлап 1900 һәм 1950нче елга хәтле инде Ататүрк башта инде ул кертә, аннан инде ул үлгәчендә ул бар дәвам итә әле ул ни. Анда аны артыннан килгән анда кем дәүләт башлыгы да ул указны дәвам иттерә. Яни 18 ел буена Төркиядә азан яңгырый төрекчә. Чөнки Ататүрк инде бүтән гарәп белән көрәшкәчтән ул хәтта дигәне гарәпчә берсе калга тиеш түгел дип хәтта дин булса да, яни бүтән әйбер, хәтта алар Коръән укыдылар төрекчә хәтта.
Yani hatta Kur'an'ı qarab çok qarami degan bir çıktı. Hem anda Kur'an Türkçe'ye hem çok Türkçe okuyanlar Kur'an dibinde Arapça oruna. Şunday da bolgan. Qayсы biрле бүтүн стул әлбәттә инде. Күрә менә шул 18 ел буена анда азан булган төрекчә әйтелгән. Ойнанда Аллаһ сүзе калмаган. Анда әйтте Ходай. Әйтте анда Ходай бүйек булсын шулайрак инде. Тул инде Ходай бүйек дип инде шулай азан әйткәннәр мөәзиннәр. Әлбәттә инде анда Türkler булсалар инде мөселман булгачын моңа инде беркем дә шатланмаган. Һәм аның аркасында анда нихәтле кешене штраф шәпәгәннәр инде. Азан әйткән шәгәрәпчә инде анда кемне утыртканнар, кемне казин булган, шул күрә аны күп мөселманнар каршыкканнар. Каршыкканнар, хәтта әйтәләр, иң кызыгы анда Төркиядә бар курдлар яшәгән җирләр, һәм бар гарәпләр яшәгән җирләр. Yani Türkiye'nin bir bölgesinde var Arap rayonları bütünlüğü. Anda bir Türk yok. Anda Araplar yaşıyorlar. Bu Arap illerine mi yakınlar bütünde Suriye'ğinde mi? Suriye'ğinde anda целые районы арабские. Hatta onlarda da Araplarda da azan bulu Türkçe. Hatta Arap rayonlarında azan ettiler Türkçe. Kurtlar bütün toza Türk değil. Onlarda da azan etildi Türkçe. Hükümet hem 50. yılından da Adnan Menderes degen partiya jingəşində ol indi azanlı kirəm qoytara Arapçaga hem aytdılar indi ol gündən də Türkiyədə beren bolğan. Azan işləşdin 18 yıl azanlı işləş Arapça işləşdin. Azan yanğılı başlağaşın Arapça indi Türklərinin şartlarından da anda beren bolğan. Hatta aytdılar indi anda azanlı jinşəmət etkənlər azanlı. Yəni bir mətə tugul qat etkənlər azanlı. Kiri qoytdı deb indi. Hükülə anlamasa da azan etələ Arap dilində. Hem Arap dilində bulğaçdın, o etələ Arapça. Təbində. Arapça deyə sözün yəni Araplar etken şekildə. Yəni onlara bizning nəsə kelib çıxığa bizni azan öyrəngəndə bizning tatar müsəlmanlar qan öyrənər bitində o dində azan öyrənər bitində bilmir Arap hərflərini. Çok abi tatar harfleri evet, Urus harflerini öğreniriz. Urus harflerini Kiris'ten öğrengende azanlı. O vakitte bitinde biz indi kişi nişip anlaşılıyor binde çok öğrene. Çok abi bizden bu günde azan etkende tatar şabit tatar ki olsun mu tatar ni olsun mu hem şunday birler çok başarılı hem azanda hatalar da şöyle şuna göre. Çünkü Arapça kişi bir sabitinde. O bitinde azan etbitinde Arapça etti. Bilmezsek şöyle tatar şey mi? Başlığında harf ettiği meselesi, harflerini çözdürüş etmeyi, hem kişi suzlara gerekçeler bitinde, kişi suzmayı mı? Gerekmeye gerekçe suza başlıyor, şu Kur'an'da o azandağı hatalarda gelip şağa başlıyor. Bizim azanda o ayetlerinde 15 cümle Allah'a haber ettiğimizde dört mertebe bitinde. Her Allah'a haber bir bulayında. Çok öyle 15 cümle, 15 предложений. Vazani ayetlerinde kamatta o Hanefi mezhebinden uncudege mine şuluk azan hem ama indi tağı bir cümle üstele. Çok öyle hani azanı dürüst ettim diysen keleginde Arap harflerini birge. Yakinde Arap harflerini bilip okurga, yakinde şol bilgen kişiden tınlap ime. Tınlap gerek işlerge dürüstlük olsun deyip. Matur olsun etmedi. Matur hem dürüst. Bizim bu vakitte maturluğu var, dürüstlüğü ciddi etmiyor akırnakatlı. Yani Arapça değil, akırnakatlı. Tutarşarak gibi şakayında. Eğitilişleri, suzuları, suzmaları bu vakitte misal içinde bu sözlerini düzelttiğinde eğitilişini inşallah Halil Hazret sizge tiş eğitirge bitinde her sözüne imebine blaytırge blaytmaz kayma. Buna sözmazka anın işi bu aşağıyında azanda bizim 15 cümle biz bilgen şey mi? Biz işitken, yatlagan azan indim. Qamat kelgende Hanefi mezhebinde azanda qamatda biruk fakat qamatta tağında qad qamat salat diyen sözler üstele. Çok öyle Hanefi mezhebinde kısa qamat yok. Biz bu günde bitinde bu vakitte biz işleriz. İki türlü qamat işleri mümkün.
Алар икесе дә дин буенча дөрес. Яни озын да каматмы, кыска каматмы дип атасак без аларны. Алар икесе дөрес камат төшергән була, ләкин монда ул галимнәр булган хадисләрне карап сайлаганда кемдер инде теге Абу Ханифа мәсьәләсендәге шикелле галимнәр алар теге тулы азан шикелле теге тулы каматны, озын каматны ка өстенлек биргәннәр. Кемдер инде кыска каматка. Нәшә шул яртысы димән. Шул озын каматны яртысына өстенлек биргән. Ләкин икесе дә алар дөрес. Дөрес, ләкин бездә бит Ханифа мәсьәләсе бездә теге озын камат инде әйтергә тиеш инде. Тиеш, чөнки монда бит инде теге айтып булмый дөрес түгел дип. Ул Хайсәлә кебек монда әйтте, кайсы бер теге менә Абдулла ибн Зайдның Хайсә риваятларына килә азан ятканда, анда теге Мәккәдәге Абу Махдура дигән сахабаның азанында килә ул каматны теге озын әйтте дип килә. Ул һәм ул Абу Махдура дигән сахаба Пәйгамбәребезнең вакытында Пәйгамбәребезнең булган 4 мәзине булган. Дип килә, Пәйгамбер вакытында аның мәзиннәре 4 булган. Аны беренчесе без беләбез. Билал шабит инде. Беренче мәзинне бүтәнче белә инде Билал ибн Рабах. Теге бит инде каватаны бит инде каватаны элеккә кул кеше бит азан әйтә башлый. Моны без беләбез барыбыз да, бу Мәдинәдә Пәйгамбернең беренче мәзине була. Шулай ук Мәдинәдә тагын бер мәзин була, Ибн Мактум исемле Суқр. Суқр мусульман, Ибн Мактум ул да мәзин була. Пәйгамбернең чөнки Хайсәлә искә алына Мөхәммәд инде Мөхәммәд әйтә хәдисләрдә сез инде хәзер аны кайсы беренче булды, кайсы икенче булды. Кайчанда кайсы мәгълүмат име бу талап китә башта тегеләй бер. Яни һәр хәлдә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм 2 мәзгилендә. Шул күрә анда бит инде итен намазда азан 2 мәртәбә әйтелгән. Вакыт кергәнче һәм вакыт кергәчтән. Һәм вакыт кергәнче бер сәйткән, Мөхәммәд әйткән инде сез аны азанына ихтиба итмәгез ди. Ул тегешне азан түгел. Ул бит инде кешеләрне бит инде теге кешеләр кисәтүче бит инде кешеләр уятучы азан. Ана инде икенче азан инде вакыт кергәчтән. Һәм Ибн Мактум ул шул Билал бит азан әйткән итәрәк, Ибн Мактум азан әйткән вакыт кергәчтән. Ул күрмәгәч анда инде кеше янында булган. Кемдер карап утырган намаз вакытларын, таң атканны, таң аткач моңа әйткәннәр инде әйт дип азанны. Үзе күрмәгәчтән аңа кемдер аңа хәбәр биргән, карап торган. Шулай ук Пәйгамбәрнең бу Мәдинәдә 2 була, Мәккәдә Абу Махдура исемле сахаба була. Һәм аның мөәзин булуының кыссасы да бар. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм ул Мәккәне яулап алгач, шул тийләрдә бу егет ислам кабул итә. Һәм анда Мөхәммәд Мәккәдә барганда бер теге яшьләрнең бер төркемен күрә ишетә. Булар инде теге мөәзиннең теге азан әйтәләр. Монда теге мыскылап шикелле. Мөәзин әйтеп азан инде бар инде теге мыскылап инде теге көлебрәк азан кабул итәләр инде үзара. Теге яшьләр көлеп бит инде. Теге яшьләр уйнар име. Шул күрә теге азан битен әйткәч инде булар да инде тегеннән әзәк көлебрәк инде азан әйтәләр. Мөхәммәд монларны ишетә. Дә һәм инде алар арасында бер матур тавышлы егетнең ишетә, матур тавышны ишетә. Һәм инде буларны бөтен чакырып ала. Һәм булар инде Пәйгамбер килгәч бөтенсе инде курка башлый, калтыра башлыйлар. Һәм бер нәрсә булады инде. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу инде әйтәләр инде азан әйтә буларны һәм менә бу Абу Махдура әйткәчтен азан әйткәч иң матур тавыш булгачтан син мәҗин басып әйтә. Яни аңа бит инде әле яңа бит инде күреп торды. Яңа бит инде азан мыскылап әйтте яңа әле. Һәм Мөхәммәд саллаллаһу алейһи алды да син бүген башлап үзең азан әйтерсең. Яни аны шул Мәккәгә мәҗингә аны әйләндерә. Әйләндерә Абу Махдура һәм аңа инде азанны өйрәтә. Килә Хайша анда бит шул азанның сүзләре дә килә анда шул камат сүзләрендә аңа өйрәтә. Шул Абу Махдурага мәшләп Мөхәммәд тәрбияләп бит инде, сүкеп бит аны. Ләкин ул нәрсәне көлде яңаны. Нәкъ шул урынга куяймы?
Sen күлдің, әхай өзің шоқасы кішілеріне намазға деп енді, аны сүк біші бітінде, нет біші ана шулай етіп тәрбиелей. Һәм 4-ші мәзин ол Quba мәчетендә була. Мына инде күп вакытта кеше дип инде анда Саад аль-Қураз исемле. Саад исемле, Саад аль-Қураз исемле 4-ші мәзин була Quba мәчетендә. Пәйгамбер вакытында һәм аларның инде азаннары бер төсле була инде. Аларның азаннары баршаныкыда бер төсле була. Bu indi azanның bizning tarixi, azanның сүзләре, azanның bizning гыйбадат. Bu indi кешеләр намазга чакыру, ул гыйбадат. Шуңа күрә гыйбадат булгачлыктан бу indi шуны җаваплы гамәл булып санала. Һәм һәр гыйбадаткә Аллаһ Субханаһу Тааля әлбәттә савабында әҗерендә язып куя. Һәм Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи хәдисләрдә ул азанны әйтергә кызыктырып, кешеләрне аның фазилатларын, савапларын искә ала. Һәм мисал өчен Misal Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem aytgan, müezzinning tovushini eshitgan har bir ibr, ya'ni müezzinning azon aytganini eshitgan har bir og'ash, tosh, unda tufroq, jinlar ham kishilar barisi-da ya'ni aning uchun aning shahadat qilirlar, bu kishi azon aytdi deb, ya'ni uni yoqlarlar deb kela qiyomat kunida. Yani qoyaqat azan işitildi kişinin, hem işitken her bir нәрсе. Jin bulamı ol, kişi bulamı ol, ana turgan ağaç mı olanda, ol tege taş mı, asfalt mı, tufrak mı, ulen mi indi, nəsəni işitmedi. Barısı da şu bu kişi azan etken edip, ana raslap, indi hem ana şahitlik kılıp, hem anın için istiğfar kılar dip kele. Hatta iki kişi rivayette kele. Müezzinning тавышы işleyen kadar bitinde şul hatla indi. Angraqlarga afu etilir. Hem her bir kelaydın ratib ve yabis, yani her bir tege jon bitinde isen hem jon bulmağın emme. Her bir нәрсе ana şun ana azan işitken her bir tege jon iyesi mi, eki jon iyesi tugulmaydı. Bütün süde ana şun onun günahlarına afu etilsin deyip sıralar deyip etile. Rad degan bitinde kişi bilmedi. Kişi hayvanlar. Hem bunu yebіз деген ол тегі başka ağaçlar, taşlar, yani bütün bir. Nesine işitmedi? Ол tегі canlı mı, cansız mı? Mühim tugul. Her bir işitken ağaç, her bir işitken taş, kişinin jininde, böcek, kuş, kim ne bulmasın? Bütünsi de bu kişi için istiğfar kılırlar deyip hadiste kile. Yani bu kişinin günahları gafu etilsin deyip, sırarlar deyip, ile hem bitinde koy had işitileyme, şunu azanı şunu xatdı araдағы anın günahları gafu etilir deyip eytile. Lakin onda elek bitinde yok mikrofonlar. Çok köre көп vaqt eytiler, yani azan bitinde живой azan indi. Dinamikler atugul. Kişi basıp, seminara basıp, Uç tavşan etsen, koy hadi seni tavşan iştiler bitinde mine şunu xatdı indi. Живой azanlıqı. Biz mikrofonov iste alına indi bu vakitte. Şunu xatdı indi. Çünkü kitaplarda elek zamanlarda bir çul sonalgan. Yani azan bitinde, ornu bitinde, kişi basıp bitinde, etkeşinde mikrofonsuz. Azanda etse, koy hadi iştiler mine şunu xatdı bulğaylarına indi. Bu şunu azan indi. Bu bizim bitinde elbette, bizim bu günde Jingiley deymi? Azan diyerek iştiler bolar, lakin baribir azanның şın azan indi ol, живой azan emas. Biz mikrofon aytgan azan boyunca hukm etilir bu vaqtda. Şolay Peygamber Muhammed sallam aytgan bir hadisinde agar da kishilar azanның hem birinchi safta namoz o'qining
sawabын bilseler, eğer kişiler bitinde bilseler ime, nihatte zor, kup sawabının kulemen bilseler kişiler, azanның sawabın, hem birinci safta namaz okunan sawabın kişiler bilseler de şınlıkta, anın nihatte zor kup ikenligen, kişiler anlasalar, bilseler de, alar de, yani, azanğa hem birinci safka kişiler bir kup kilip, hem de bir kup tilekler bulup, alar de uzara de, azan aytışını şabağa salıp saylara edeyim. Çünkü yani bilseler de o vakitte azan aytışların sonra bir kup olur edeyim. Evet, kişi kup kiler edeyim, bir yıl bir kilirler edeyim. Tilabinde. Lakin şu an Kur'an'da bitinde şabağa salıp jilibi bu inşalarını saylara edeyim. Şu an Kur'an'da bitinde azanın savabın. Bunda kişilerin bize bilmeyindi. Lakin bunda bir ibir var. Eğer de borayken meşitte mezin o vakitte bunda yine bitti, iş bitken bunda. Yani bunda kişi var. Borayken meşitinin mezini yani onu uzu bir kimde azan ayta almayın. Men savab işleymin deyip mezini teşhitke koyup git bundan bugün azan ayta bugün men azan ayta sonra sen de ertə aytasın sen bana kötü aytasın deyinde anlayında şitke koyup bir kimde basalmayın. Yokken mezininde vakitte indi eğer tevşer kup iken vakitte sağsa şabağa indi. Tevşer kup basalar. Lakin biz ayetini kup vakitte nitmi bitin. Biz ayetini tilemeyin mi kup vakitte? Biz ayet tevşer tabi olmayın. Çünkü kişiler indi anlam bitirmeyler ahirahatlı ya kişiler kurqa indi. Benim azanım matur tugul, toğuşum matur tugul deyip men azan düşetmeyim deyip hem başka sebep tağıp kişiler kesinlikle azanını eğitmeyi hem Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hayisinde el-imam zamin diye, yani imam diye ol cevaplık şey, yani namazda imam ol ana üstünde bir zor cevaplılık ete vel muezzin mu'teminin müezzin diye ol diye şanışlı, yani ana bir zor şanış eklengen. Çünkü mezhebitin ol namazga şakıra. Hem koytabız bir nişettige, koytabız erke zamanlarga, saatler bulmagan vaktlarga, hem o vakitte bitinde, mezim bitinde, anışında zor bitinde, şanışlıyma, cevaplılık, o bitinde gününe, yani gün sayın, uz vakitinde, saatsiz bir işleyme, oranlayıp kukkene qarayma, qarab, ozan tiratiyir. Bu günde mezimlerinin rahatıyma. Saat qaraydı, namaz vakti qaraydı, azan ayta. İlk zamanlarda qanday rahatlık yo'q edi. O bir zo'r şansı deymi. O vaqtda bitinde mezin bitinde mezin. Ana azanı bitinde o kişilerin namazı. Çünkü eğer mezin azanını aytsa, erterek vaqt kirgancha hem xalq namaz o'qisa bitinde vaqt kirgancha demek bitinde Allah namazı dürüst değil. Çok anga bitinde anga bir qata şanışlayma. Anga yüklengen vaqtlarda bolgan, çünkü anga qarab kişi namaz okugan. Ol dürüst azan aytsa vaqtında xalq namazı dürüst bolgan. O bitinde xatalansa yo'qsa cemaat namazı dürüst bolmagan. Çok o vaqtlarda bitinde mu'temin, şanışlı kişi. Çok da kitaplarda aytılır. Mezinin bitinde bir şartlardan birisi bolgan namaz vaqtlarini biliyor. Namaz vaqti bilmegen kişinin azan aytırga hatta yaramaganda hatta aytalar endi. Aytalar qo'sh kitaplarda namaz vaqtlarini bilmegen müezzinning ga savab yo'q deb azanni deb aytganlar. Agar kishi azan aytar ekan, namaz vaqtlarini bilmasa, o vaqtda anga müezzinlarga yozilgan shin zo'r savab yozilmaydi. Chunki o'tini aytib bitindi. U yani balki xato aytari mumkin. Çok göre gerekli zamanlarda mezinin namaz vakitlerini bilü aynı büyük mühim bir bulgan. Çok etken mahaslam imam bitinde ol cevaplık kişi mezinge bitinde zor şans tapşırılgan. Çok göre etken Allah Teala imamlarına bitinde turuyulga kundir hem müezzinlerin günahlarını affet diyen Muhammed sallam.
имамнарны битен туры юлга күндер, ә муазиннәрнең гөнаһларын гафу ит дип Мөхәммәд саллям дуа кылган. Шулай ук хәдистә килә, Мөхәммәд саллям әйткән, муазиннар кыямат көнендә иң озын муенлы кешеләр булар дигән. Муазиннарның кыямат көндәге муеннары башка кешеләргә караганда озынрак булачак. Бу инде бер билге. Яни кем азан әйтте гомерендә, яни кем шуңа вакытын багышлады, азаны күп әйтте, муазин булды мәчеттә, кыямат көнендә ул аерып торачак. Аерып торачак, аларның муеннары озынрак булачак. Монда әлбәттә бит инде o bütün yemsiz bulmuşaq indi elbette indi bu bilgi. Yani çünkü bütün kıyamet günündə bütün de kişiler ayırıp duracaq. Hem Allah Teala küp işlerde küp ibirlerde şu ayrım bilgiler koyar kıyamet günündə yani görüp duracaq kimne kim bulğanı. Ana yaşayıp bulmayacaq. Çok göre bu bilgi kıyamet günündə kubarlığa açtın. Mezin bulğan kişinin muyuna zevk nasıl bulup indi hem bütün şey görüp duracaq. Mana kim bulğanı dünyada. Bu tane ayrı bilgisi, bu ana maqtav bilgisi deb aytamiz endi. Ham hatta haysalakila azanni neçələr yıl boyuna aytgan kishilarga falahat savab bo'lib aytila. Ondan turli rivoyatlar bor anda, turli yilni birsi kim azanni 12 yil aytsa, ya'ni kim endi 12 yil boyuna masjiddaymi постоянныймы, гилеймы, күн сайын 12 yıl boyuna ozan aytsa kişi namazga çakırsa ona cennet farz olur degen. Ona cennet farz olur degen. Hem ona degen her bir ozan için 60 savab, ikamet için 30 savab yazılır degen. Bu kişiye. Yani kim 12 yıl ozanını aytты, ona kişi namaza çakırdı, ona cennet vacip bulur, farz bulur degen. Hem her bir azan için 60 savab, her kıyamet için 30 savab yazılır deyip kilen. Bu hadislerinde var, başka rivayetlerinde 9 yıl var. Şu konuda indi o hadislerinin dürüstlüğü var, lakin hani bu uzak vakitler boyunca kişi etse azanın indi, ona ayrım savablar bilgilene. Şolay yok hadislerdekiler azan aytuşiga, yani müezzinge namazga kelgan har kishining savobı yazılan. Yani müezzinge azan aytsa, masjidga kelib namoz o'qigan kishi soni xatli ona savob orttira. Misol uchun agar kishi azan aytdi ekan, keldi masjidga 10 kishi namozga, müezzinge o'zining namozining üstüne tağı 10 namoz savob yozib qo'yiladi. Müezzinge tağı 10 kishining, ya'ni tağı 10 kishi namozi üstelib qo'yiladi endi. Agar kelgan masjidga 1000 kishi bitinde, mana ona bitin 1000 kishi bitinde, ona bitinde 1000 kishi savob yozib qo'yiladi. Shu ko'ra, ya'ni nihoyatda kishi keldi, müezzinge shu kishi soni xatli namoz o'qigan deb savob üstelib qo'yiladi. Yani hatta bir yaşlı hatta. Çok kurabetinde azan aytının şurada savabı var. Bu indi qağılışlı azanның savablarına. Çok kurgan şebetinde bu indi şanışlı ameliyim bir katı indi. Elif betinde tağı da cevaplı amel bulgan. Çünkü anda şebetinde tiz bulgan qarrağa uramgayma. Tiz bulgan betinde mezhep betinde tongat oyunda. Tongat qana betinde şu oturgan betinde. Anda mezhep betinde oturgan tongat deyme. Tünde oturgan betinde. Hem kütüp otura tongat qana deyme. Qara otura. Tong şehirde kurunda basıp azan etti. İli vaxtında bitinde, kişi qoya bitinde. Şu qara kuleya qara bitinde. Uyup saat, şu saat bulmağaçtan o qarağan kuleya bitinde mi? Şu kuleya bitti bitinde. Xiyaş üstte azan etken bitinde. İkindi vaxtı kirəşən, ikindi qolağa bitində sonağan indi. Kulegaların uzunluqlarını qolağan. Nupayın akşam bitində namazı bitində, onda qiyaş boyağanı. Elhamdülillah da görüp bula, ham bitində yeşti bitində şəfaq qızılayımı. Şu şəfaq qızılığın bitkənini qolaq oturğan. Bitti bilən azan etken. Şu kura, o vaxtda məzində bitində, ana bütün vaxtıyımı. Ana günü boyunca şu ondan bulğan indi.
Yani o vaqtda mazhab bitinde bu şekilde başka işler bitinde iş almagan ime. Çünkü ana bitinde günü bitinde namaz okudan qarayma. Şu kana bitinde işler şunday jawablı bolgan. Bu günü mazinlarının işleri bizden yok ime paşti. Evet, namaz vaqti barayma, şu kura qarada da o vaqt gitti masjidga mazan aytirga. Lakin baribir bu bit qog'oz ime. O bit programma. Anık tüzük kişi. Şuna göre onda hatanın buluğu mümkün. Yani hata buluğu mümkün onda. Şuna göre biz aytız xavaqt aytamiz. Sen qiyozni qara, lekin uramga da qiyozga sen qara, lekin uramga da qarayma. Tong oti bo'lsinmi, quyosh boyi bo'lsinmi, o'ltiga shafaq qizig'i bo'lsinmi, sen ularni qara. Ya'ni qiyozga qarab, uramga qaramishni oson aytma. Çünkü şundaqda bu qog'ozning aning qog'oz yozilgan iborlarning aning qo'shag'ida aytdi, birinchi minutga aning yog'ishi mumkin. Misal uchun endi biz barimiz bilamiz endi bizni misal Tuban Kamalda oqshom namozi. Biz endi 5 vaqt bizni 5 vaqt ustirganmi? Ya'ni bizga masalan kela muftiyatdan namoz vaqtlari endi biz ham 5 vaqt ustirib qo'yamiz. Ol elegrek qanday 3 minut üstügeni var endi. Biz elegrek neçə yıllar elegrek saat vaqtlarında anda 3 minut üstügen idi. Anar endi vaqtımız qaşalarını albattılar. Lakin kişi kilip zorlana başladı. Anda sizin quyosh boyagan yozilganmi? Biz quyosh ko'ramiz deb. Çok onlar endi 3-5 minut üstülüp qo'yildi. Ham menim ne bo'yicha Jey günü bizni quyoshni teatrda boshlaydi. Kamera oriyana boshlaydi quyoshni. Shavitdi. Boshlaydi yag'ida boshlaydi bota. Alloh boga yag'ina bota. Anda bitinde yuqarı bo'lganda endi quyoshga itilib bota. Qishda biz quyosh bota tilab nima bota. Yuzim bitdi. Hivik boshында teatrda quyosh boyi qish kuni. Anda tubanroq. Ham menim bir tugul birinchi vaqtda mana bu yilda qaradim. Telefonda programmalarda 5 minut üstelmişe bo'lgan yerlerde anda qarasan quyosh boyigan bizni Tuban Kamalda bizni 5 minut üstelgan. Ham rekte mana bu yilda qaradim men tiyaqtayn şol yo'l yaqlarında tiyaqlara bitindeymi? Bitinde satanda afans tiyaqlarayma. Quyosh boyi vaqti yetdi. Ala quyosh boyagan deb ko'rsatadi programma. Ala quyoshni bir shiti ko'rib turadi. Shu ko'randa 1-2 minut qish kuni istamasa bo'lmaydi. Qish kunida 1 minut istamasa kimdagi masjiddagi nilarni qabul etmasa endi bunda masjidda 5 minut orttirganlarmi? Shu bu kerak tugul deb aytib programma bo'yichami? Namoz o'qisa, yani ovoz ochsa, o vaqtda quyosh boyamagan kelish ovoz ochishi mumkin kishining. Shu ko'ra qish kuni bu men bilgancha qish kuni bir 5 minut ishlash kerak. Jey kuni anda endi vaqt kira. Anda ne to'g'ri endi. No qish kuni masjiddagi ozon bilangina namozga da ovoz ochishga da boso'yni ovoz ochish xayrliroq. Çünkü men aytibdi, birinchi yilda bu yilda spesialitasini bütün taşıyıcı kursayında qaraysiz. Shu ko'ra oramga qarag'iz. O namoz vaqtlarining programmalarining tuzilganlar tegiz yerga. Ya'ni o programma shu bitinde tuzilgan mesela Tatarsonga tuzilgan mesela Tuban Kamarayna. O Tuban Kamara tip tegiz şekilde. Yani andatdagi qalquliq emi, shuqir masal deganda yurtmasa asat qaralmagan. Shu ko'ra xavitinde avlı xarjlikda o ayırıp dayım 1 minutga. Yani mesela her avulga bitinde bir türlü bulmayma. Şu gibi mesela Tuban Kamara rayonunda ko'p avullarda o'zlari yaşaylar. Bizning avullarda ham o'zlari avullarga şekilde kerak şulay tuzatar endi o'zlarincha. Chunki ularda vaqtida mesela itirak deymi. Sonra qilmaydi, itirak. Mesela oqshom quyosh boyi mesela shu qirdaymi avul. Ana quyosh itirak boyi biz mesela yo'q istaymi? Sonra boyi quyosh Şokura bo'lgan itirak boyi quyosh. Shu ko'ra qiyog'az lekin ko'rib bo'lganda o'rama qoraga kerak.
Керек, çok көре мәжин болғаш енді айырыша керек енді қарарға. Бұл туры келсін деп, түгел болсын деп, аларны қарарға керек. Қарарға керек. Озан білән қамат ол кішәрі намазға шақыр болғаштан ана кіші тауышлап тауыш көтеріп нығытып қышқырып енді шақыр намазға çok көре озан бетін болмай шыпыртқына озан бетін озан һәм қамат әйтелер тауыш білән громко ләке әйтелер енді озан әйтелер тауышарақ қамат тауыша закрен озан бетін мадара болсам шекілі енді қамат жиған кішіге шо көре қамат назарак тауышыны түбенерек әйтіп бола озан әйткенде озан сөздерін туқтап озан әйтелер қаматыны енді бір әттен енді туқтамыша деп әйтелер енді ханафи мәсәбінде озан әйткенде бітінде анда енді Аллаху акбар деп тоқтадайма. Екен анда енді хатта Аллаху акбар деп тоқтадым енді. Анда енді дүртке білдім Аллаху акбарны, ике білдім ме, аса енді не түгіл, зиян түгіл. Шекті мында біздің бетін көп вақытта кішілер ғадей бір, дини көзеттен зиян болмаған, олар кіші түріше көреді енді, хам кіші бетін білмейді, бүдіріс білдірсі енді. Көп вақытта бүтін сүдіріс аның. Lakin ozan bitinde bölüp. Ozan bit suzub ayta bitende. Çok suzub etkeşlen bitinde bulmuşlar bulmay. Çünkü tınış etmeyişegende. Çok Allahu akbar dip bulabızda indi. Ana taga har cümlelerini bölüp alarını aytip barabız indi. Çok ozan suzub bitinde. Ozan bizde suzabız. Ozan sözleri suzub aytile. Qamat sözleri bitinde suzmuşlarına bittige. Allahu akbar. Tizetileyin biz pauzayım. Yani qamat vaktinde Allahu akbar, eşhedü en la ilahe illallah. Biz pauz vaktinde ozanda tay pauza bilayında. Eşhedü en la ilahe illallah deb tutadiqda, tabii yani pauz vaqtiş ham suzub degende kerak so'zlarga qarab şeyme. Yani nişik qoya bar bitinde suzabız. Yo'q, suzmaymiz endi. Yani misal üçün endi Allahu akbar so'zi. Allahu akbar so'zinde bizim sözü bir neçə deyim, Allah sözündə. Anlatdı. Allahu akbar ime. Anda bütün söz yok. Yani mende fakat Allah sözündən leyme. Allah harfine söz ola. Bütün bir söz olmay. Çok göre bütün qalğan sözlər xata olacaq. Kişi dürüst sözmağan bola. Mende kişi Allahu deb sözsən xata. Çünki bu şəraqda kişiyə bu sıra bola. Eğer sen Allah'ın əsin sussan, Allahu deyip seversen, bu vakitte kişiye sıra verirsen. Neyse, Allah da bütün bir zorrak mı deyip? Yani bunda yine sıra olacak. Bu sıra onlar halimler hatta küfürlükle kütürüş etelerinde. Mesela şu olanda tağı da meşhur eyme, tanılan hatta ol Allahu akbar deyip söz eyme. Çünkü eğer kişi bilaydı qarab şabitinde. O da Kur'an bitinde aytdı. Akbar eyme. Ana dört harf edinde. Ana yok sözü harfleri. Anda akbar bar, akbaru. Ana aytdı bir harf yok, anda bedası yok bitinde. Ana bedası bitin yok emrinde sözü harfi. Çok Kur'an akbar deyip sözünü aytdılar. Hata kira. Çünkü bunda sözü yok qarabtında. Yani qarabtında bunda sözü yok. Çok Kur'an kişi bitinde bunda ana sözüne hakkı yok. Çok Kur'an bu işler hatalardan bulayındı. Çok Kur'an ozan aytgan kişinin başta ile qarabşa uqay ozan deymi? Harfleri bilsen qoya suda qo'shilmay bilmasa endi ozanni bilgan kishi bor da anga aytindi menga o'rgatib deymi? Men qarabşa uqay bilmayman. Lakin men ozanni dürüst ettireyman. Shu ko'ra sen menga tinglading, ham menga aytayman. Qoya so'zlayman endi. Shu ko'ra dürüst bo'lsin. Allahu akbar deb so'zi bo'lmasin endi ozanlarda, chunki o'qimayman. Anday birini biz ko'p ishlagan mumkin biz. Bu endi qarab turgandan bitindi ol bir dürüst o'yindi. Shular endi ozan aytganda tartib saqlov. Ozan so'zlarini aytganda Peygamber vaqtında tüşte ko'rgan bitindi ko'kdan ingan ozon deb aytilaydi ol.
şol azandагы сүзләрдә тәртибен саклап бару, ягъни аны бузмау, аны. Ләкин инде әгәр кеше ялгышса, ягъни бутаса, азан әйткәндә, ул вакытта кайсы китапларда инде бөтенләй бутаса инде яңадан әйтү дип килә, кайсы китапларда килә ул әгәр кеше азан әйткәндә урыннарын бутап, әле соңрак була торган җөмләне алдарак әйтсә инде, алдарак күчерсә, ул вакытта ул әйтә, дәвам итә, ана кире кабат итә сүзләрне. Ягъни бу өстәлдә бит инде, ул итәрәк әйтсә, алдарак әйтсә инде, мисал өчен, ашһаду ан ла илаха илlallah урына, кеше беренче әйтеп инде, ашһаду анна Мухаммад расулуллах әйтеп куйса, ул аматлык урыннарын. Ул вакытта әйтә инде һәм тегене тагы кабатлый инде урында. Әйткәчне тегене кире үз урынына кабатларга тиеш була инде. Шул күрә теге әйткәнне вакытында әйтәсең инде. Ләкин монда инде әгәр, ләкин ул әйтсә инде азан инде, урын алмаштырып бит инде, алмашта ул азан дөрес түгел дип әйтеп булмый тулысынча инде, әлбәттә бөтенләй кеше бутса бит бөтенләй бутап әйтсә инде вакытта яңа әйтәсең инде. Монда диндә бит инде азан дөрес булмаса бит инде яңа әйтү дигән бер бар инде. Мәсәлән, фалан әйтте бит инде ки фалан төрле әйтте икән инде, яңадан кабатлау дигән бер искә алына. Просто бездә бит кеше күрмәгәнме? Бездә мәсәлән азанны эксперт әйтеп әйтсә бит кеше аптырый башлыймы? Нигә шулай дип инде. Ну безнең күп вакытта хаталардан булган мөмкин инде итән намазда. Хайр ашахны оныту белеме? Аны хайр ашахны кешене оныту мөмкин. Инкубысым. Башка сүзләрдә инде кеше гадәттә ялгышмый була инде. Буталмый. Ул яңа бит инде яңа баса икән бит инде яңа вакытта бутал мөмкин. Өйрәнгәндә генә инде. Бер ятлагаш кеше инде аны әйтә, шул фақат итәнгән намаздагына as-salatu khayr minan-nawm. Сүзләрне кеше онытып чыгып калырга мөмкин. Ләкин Алла бит шәп калдыруның әйтеп булмый, хата гынах дип әйтеп булмый, чөнки инде риваятларда килә бит инде ул сүзләр башлап булмаган дип килә. Аннар инде Билал кебек әйткәч, Мөхәммәд азанга кирт дип дия, шул күрә инде аларны әйтмәсәң дә азан искәчкәч азан ахырында әйтеп куйсаң да, иншалла зыян юк инде. Азанның дөрестлегенә ул кагылмый. Шул күрә тәртип сакларга кирәк тырышырга инде. Без олсан да инде төзеп була. Ул әйберне шулай ук азан сүзләрен әйтү бер туташтан бүленмичә. Ну әлбәттә инде бездә азан әйтә башлагач бүленеп әйме, аны дәвам итүче юк инде мәсә. Шул күрә бу гамәлне мин күргән юк әле. Бу көндә азан әйтә яртсын, аны барып шәшәвада кайтып дәвам иткән бит инде алар эшләмәйме, бүленми. Ну монда бөтенләй бүленсә һәм вакыт күп булса инде вакытта ялганмый инде. Әтә мәсәлән бүленмәсен мәсәлән ютәр бардын төшкерәйме. Бу зыян түгел. Азан әйткәндә тамак кырылсынмы, яки ютәлләү төшкерү инде. Мондай берләр инде ул зыян түгел, бүленсә инде. Монда туктадың, юткерү төшкердең, тамагын кырдың, тотып башласта инде, дәвам иттең азанны. Булар инде аның зыян түгел. Шул күрә булай кеше бит без бүленмибез дә кеше. Азанны бит әйтәбез. Кыблага карап, чөнки ничек өйрәтте фәрештә төштә азанны шулай ничек әйтте Билалгә, нәкъ шулай дәвам итә инде ул. Ягъни азанны һәм камәтне һәр вакытта кыблага таба юнәлеп азан безнең әйтелә һәм азан әйткәндә безнең бит инде туры бастырабыз. Фақат инде ике җөмлә әйткәндә генә анда башны буру бар уңга һәм сулга, ул хайя ала салах сүзләрен әйткәндә башны уңга бурабыз бит әле. Һәм күп әйтелә инде аяк бурылмый яны анда башы хәбәтне үскерешенә бурыла, аяклар урыннан күчмиләр дип һәм хайя фалах дигәндәй сул якка башы бурабыз. Башка сүзләр әйтелә алга таба. Тулысынча фақат шу ике җөмлә генә инде, берсе уң якка, берсе сул якка әйтелә. Хәтта бүгенге көндә микрофоннар булган вакытта да барыбер,
Bugün galimlerin arasında mikrofonlar barga kirgeçtin, mikrofonda aytkanda boş barga yokmu degan mesele tuğaçtı indi. Tuğan bitindi mesela anda qo'shib galimler dünyadagi bu kunda musulmonlar aytganlar, ya'ni mikrofon bo'lg'ashni kerak tugul, unga so'ga boshla barga deb, lekin Hanafi mezhebinde o bar sünnet. Hanafi mezhebinde mikrofon barmı yo'qmi bosh barga kerak. Hatta aytadilar, bola tuğaçdan, yana tuğan bolaga ozan aytkanda da bari boshla barasan. Yani çünkü bu ozan bitindi, bu bala bitindi, tuğan bolaga ozan aytkanda baribir boshla barasan unga so'ga. Ya'ni ozan bo'lgach bosh burlayindi. Sen namazga chaqirasanmi? Mikrofon barmı yo'qmi? Yana tuğan bolaga ozan aytasanmi? Muhim tugul, boshing unga so'ga burla. Har vaqtda, har ozanda. Ozan bo'lgach barasan endi. Hukm Hanafi mezhebinde bunda mikrofon barmı yo'qmi menga qarab turmaylar. Ya'ni bu hukm qolgan, olay bir o'zgarmaydi deb aytilaydi. Olay bir o'zgarmaydi deb aytilar. Şulay yo'q endi ozanni bitinda aytgan iratlar, ya'ni Hanafi mezhebinde xotin qizlarga ozan qamat aytdi, ol makruh tahriman. Yani bu haramga yakın makruh indi bolayında. Şükürler Hanafi mezhebi alimleri fikri boyunca ozanı iratına aytdı. Xotin qiz ozanı qamatini tushirmay, uyda bo'lsa da aytmaylar, iratlarni aytadilar. Ham ozan deganda kitoblarda u ozan masjidda ozan turgan so'z bor. Ya'ni ko'p vaqtda bitindi, birinchi sharatda u bora masjiddagi ozan turunda, shunga masjidda bitindi, irat etibdi. Xotin qizni qo'yib bo'lmaydimi? Ozan aytirga masjidda. Shunga u xat uyda endi. Xotin qizni tavishinde ol yong'irga tiyish tugul, shunga ozanni irat aytirga tiyish. U irat bitindi, o'z aqlida bitimi? Bu gatishinde menda endi aning baliq bo'lu bo'lmawi endi kelganda butunlay bek baraka aytsa endi ozan aytmaydi, lekin baliq bo'lmasa da, lekin masalan endi bir baliq bo'lg'achda bir 10 yoshlar dersida bo'lsa endi u vaqtda ozan aytsa durust bo'lar endi. Bunda baliq bo'lib o'tish shart tugul, lekin bitindi. Shu masalan 5 yoshlik bolaga ozan ayttirmaydi. Chunki bek baraka ile ayirmay, bu 10 yoshlar teresindagi ham ulkanroq endi baliq bo'lgancha 12, 11, 12 shul yoshlarda ozan aytsa, u ozan durust bo'lar. Shulay endi aytadilar, müezzin bitinde taqvoli bo'luvi. Chunki müezzin bitinde kishi namozga chaqirish, shu bitinde taqvoli endi Allohdan qo'rqishi, ya'ni ochiq gunoh qilishi bo'lmasin deb endi. Bu dinning bitinde bir belgisi. Ham hali masalan ozan masjidda bitinde uramda gunoh qilib turishi kishi aytsa, ozanda bunda bitinde ana darajada bitinde. Bunda diniy darajada chiqib ketdi, shunga ko'ra taqvoli bo'lib bitinde sunnatni bilish deb aytilar. Bu endi bunda shul sunnat degani ol namoz vaqtlarini bilishi, bunda namoz bitinde tartibini bilishi, chunki masjid bitinde imom ortida bosib turadi nima? G'ayat shunga imomning ortida bosib turadi. Ham agar masalan imomning tahati buzilsa, ana bitinde masjid bitinde u shukra u bitinde shiqqash endi shul namoz tartiblarini namozni davom ettirdi bitinde, namozni o'qib bitirdi, qayinda bo'lsin. Yo'qolib qolmasinmi? Qo'rqmasin, yo'qolib qolmasin, shunga ko'ra unda tashakkuni qo'yib bo'lmaydi endi. Unda tezak bari ilmli, namoz tartiblarini shul dinni bilish endi. Ozan aytishining tahoratli bo'luvi bo'lmavi kelganda albatta bitinde tahoratli g'usulli bo'luvi endi xayrrak albatta aytilaydi. Bunda tahoratsiz aytgan ozan durust bo'ladi. Ya'ni agar muazzinning tahorati bo'lmasa, bu namoz to'g'ri, bu Qur'onni o'qituvgan. Shunga ko'ra ozan bilan namoz bo'lmagandan, Qur'onni o'qimagandan, tavof bo'lmagandan, ana shu tahorat shart tugul. Ya'ni ozanning durustligi tahoratning bo'luviga bog'liq tugul. Lekin bitinde tahorat bo'lsa xayrrak. Lekin kishi tahorat bo'lmasa, ozan aytsa, ozan durust bo'ladi. Lekin qamatni bitib tushirib tahoratsa endi ansa makruh endi. Qamatni tahoratsa tushirib, chunki kishi bitinde qamat tushirib ketib bitmaymi? Ketib tahorat olib kelatish bo'ladi. Shu ko'randa kishi namoz o'qishdan qoladi endi.
Buna tahatında. Kitaplarda gusülde işgalna. Bizning arabızda, bizim meşhurda gusül bulmagan kişinin o zaman yok dedi benim şeyinde. Şu kadar bize çok tahat bulmasa mümkün koşağın deyme. Asabitinden anhat ziyan tur. Anhat dindem. Şulay o zaman sünnetlerinden o zaman aytkanda barmaklarını kulakka tığı, yani kulaklı kaplap koyu diyen. Bir sünnet var. Bizim bu günde ol utelmeyi bayta bizinde. Bizim anın uruna kullu kutarı bitinde. Bayt kullu kutarı bitinde ki sabit bitinde yazılı yaparda bitinde koşanda indi. Kulakka tutup tur bitinde ki kul kutarı şu kulak tiresine lakin sünnette hayserde ila ol barmaklarını kulakka tığıp koyuyor. Ki kulakını kaplap koyuyor barmaklar bilen. Onda muhasebe Bilal'ge şulay üretken, o zaman aytkanda barmaklarını kulağına tığıp koy degen. Hem niye ekeni anlaşıla bitinde? Çünkü tığıp koygaç eme, kaldı kaplagaçtan kışet bitinde üst tavusunu işley başlay. Şu köre o özü sezmesden tağda ne kadar kışka başlay. Şu köre indi misal üçün namuslu kelgen kişi bilen süyeşkende onu tabinde Sostam, sevdim kışkırdım zaten. Onu aytmamıştım. O sen tavşlık ekran işte şu köre yani o sana akraba cevap verir. Çünkü o işitmeyi. Çünkü o sistemden sana akrayma. Bana nakşuluğ indi. Lakin bu günde biz bir mikrofon aldığında kulağın kapalı yapayım. Okursam bunda mikrofon mı? Bunda mikrofon tavuş bir kota bulayında, anda tavuş nasıl bulayım? Anda mikrofon mümkün yanırgayma bütün deyinde. Çünkü bu günde tığıp koysan anın kilege bitti. Lakin sen koya eğer monara bitsen bitinde, eketsen bir koya oramda qırda anda indi tığıp bulayında. Şu köre bizde bitin mikrofon bağış, bizde indi tığıtı ana bitin uruna indi qul bitinde. Kulak tuturga bitinde. Lakin şunda kotarıyor degen qaldı indi. Qaldı, lakin o kul üstte bulmağı şolay ozanın yine. Ozanın dürüstlüğüne belli tugul. Yani azanın dürüstlüğü ise onun sözleri, en mühimi. Yani en mühimi sözleri kolunu koyardın mı yok mu? O azanın dürüstlüğüne belli tugul. Bunda keşkedagi bir abzı barganda bir meşitke unda Bulgar'a barganda hem anda indi anda Kafkas barganda indi oldu. Anda azan yetişi Bulgar'da bitinde neydi? O zaman aytışı, o zaman Hamid video çekirgen hatta indi. O zaman düşüp layttık, bir kunluk kaplagan birisi oslap turayma. Hem bu abzayını çekirgende hayat qaralı, bu elini seyir o zaman teyok şeyme. Çünkü niye seyir? Çünkü bize iki hukuk etene. Çünkü bize bulay tüdünü seyir bizge. Çünkü ekşibetinde bulay kurgan ömür boyuna. O yüzden buna kurmagan. Çünkü ana seyir. Hem seyir bağış demek bu azan dürüst değil. Dip aytım mümkün. Hem yani da bitinde şeriat gözlerinden, fiqh gözlerinden eğer etsem bitinde monara bitinde barbağa tırıp koyarsa kulağına hem kışkıra sayma rahatlanıp bütün tavuşum bilen azanına eğer mikrofon iken o vaxtda barbağa tıkmışsa kulağına anlayıp ortak bitinde okuru kirek tuğulayım da ortak tavuşunda kirek tuğul o ne bitinde ziyanı var tavuşu noşaşağı bitinde kesin şeyme oranğa bitinde ortak okırgaşın olmatı olmuyor buzuğa tavuş şu Kur'an'da indi bize galat eme iki kolu kotarı bitinde çok iki kolu kotarırken kulak tersine indi bulay tutup bulay bu denek o her halde kotarırken de jitken indi ol lakin sen eğer de kişi bulay bassayma bir kolu kulak yanında bir kolu astayken indi hatta Hanefi mezhebinde de bulay yarı. Ben buna bulay bassam da o zaman etsem benim o zaman dürüst. Şer'i gözlükten bana beğenip bulmayın. Lakin bizning tübekte, avullardan yerde bundan yakşı konikme geçtin o işlemi hayırdak. Çünkü vakitte sen yakşı anlamaz. Sen dini gözlükten günah kılmıyorsun mı? Sen dinini bozmuyorsun. Lakin kişiler dininin kurgan hattını bilgeçtin hem alar özleri kurmaganını kişi kabul etmeyi şunu kurayında
agar bu ibr dinga to'g'ri kelar ekan endi qo'shib kelmay ekan, bizdagi bor ekan, sunnatga, dinga to'g'ri kelgan odatlarni shularni o'tasang xayrlar endi. Ortiq tovush kerak deyman. Shu ko'ra endi mana bir narsa ham qo'yaman. Shu ko'ktardan ikki qo'limni bilay, ozon aytdi ekan endi butun kishi bilan rizo bo'ladi. Shu bo'laysa endi ana endi sen ortidan suyab qolarsan deyman. Bu qo'y kerak deyman. Buni niyo ozon deyman. Shu ko'ra ya'ni ana so'z bo'lmasin, kerak deyman. Ortiq so'zni boshqa shu ko'ra sen bilsandan o'tish ekan degan, lekin qola bilmagandan sen olarcha qalayman. Olasha shu ko'ra fitna chiqarmasqa endi. Fitna chiqarmasqa durust debdi. Bilay bor debdi. Anlamagan kishilar oldinda ular anlamaganlarni qilmasqa bizning ozon aytdilar bosib, biz ozonni bosib aytamiz. Ana endi bosib aytgan kishi bilan o'tirib endi ozon aytmaydi endi namoz shekli bo'laydi endi. Navbat farz namoz shekli bosib aytadilar. Kim bosib aytadilar, u o'tirib aytmay faqat endi qo'yda transportdagina aytmasan, poyezd samolyotlarda endi ondan aytib qo'ylaydi o'tirgan kelishda. Anda bo'la. Ataga jida boshqa endi masjidda o'tirib aytib bo'lmay ozondan. Tinit. Otlangan kelishma. Yo'lda borganlarda anda transportda ozon aytib bo'la o'tirgan kelishda endi. Eng xayrlisi ozon aytgan kishiga bitni qamat tushuru, ya'ni bir kishi bo'lu xayrli endi. Ya'ni ozonda qamatında bir kishini aytuvi xayr, lekin bunda ozonni bir kishi aytib, qamatni ikki kishi aytsa, bunda ziyon yo'q. Ziyon yo'q agarda muazzin o'zi aytsa endi. Ya'ni muazzin ozon aytdi, hammasini tega kelsa o'zi ketib bordi masalan, yoki masalan bir kishiga aytayki endi aytdi endi qamatni bo'lay endi. Ya'ni u rizo bo'lsa, muazzin rizo bo'lsa vaqtda bo'laydi. Masalan, agar masalan mazin munda turaymi, ham mazin rizo to'g'ri ekan endi ala yaramay. Bir kishi ozon aytdimi, ikki kishi kelib mazinni chetga qo'yib qamatishar ekan endi bu endi yaramay yoshlarga. Mazin o'zi rizo bo'lsa, yoki masalan mazin ketib qolsa endi bir kishi aytsa, aytdi endi bunda bir ziyon yo'q. O'rtaga bir kishi bo'lsa xayrlik, ikki kishi bo'lsa, ya'ni diniy ko'zdan bir endi problemasi yo'g'anim. Bunda makruh edi. Masalan, agar shama shaysa qamatda bitdi, u durust bo'la qamat. Lekin bu endi makruh. Chunki bu kishi bitni bunda kishi xoqana kirdimi? Kishi rajatda bo'la endi. Shu yoqdan endi. Ablayt diniy ko'zdan bir kishi aytdi, kishi qamat aytdi, men aytmishlar endi, qamat aytdi. Demak, u durust. Ya'ni menga gunoh yo'q, faqat endi kishi o'rin aytgach, ana so'ramag'ash endi bunda shu yoqdan endi xoplanmaydi. Ana bu g'amalim. Negizda ozon bizning g'ibodat bo'lgandan kishi bitanda endi Alloh rizoligi uchun ozon uchun bir tin bir narsada umid misha so'ramisha qilirga tiyish. Hatto Muhammad sallam sahabalarga da aytgan, unda Usmon ibn Abu al-Asqa aytgan, namoz o'qiganda, ya'ni imom bo'lib o'qiganda sen ortda turgan kishilarning halini bilib o'qigan endi. Ya'ni sen endi kim borlig'ini shamalada, shunga ko'ra namozni beqat uzun o'qimaymi? Kishilarga mashaqqat tug'dirma deb aytgan Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Ham endi ozon uchun oqsha olmagan mazin ol degan. Ya'ni oqsha so'ramagan, oqsha olmagan mazin so'ylab ol deb aytgan. Shunga ko'ra endi aytdilar, olimlar ozon g'ibodat bo'lgandan, ya'ni oqsha olib, ya'ni oqsha so'ra, oqsha olarga yaramaydi deb aytishlar bor endi. Aytgan olimlar bunday ol ilkiga bugunlar aytganlar, birinchi bugunlar aytganlar bu vaqtda din bitinde yuqoriroq edi, anda endi butun shunday o'zlashın qilganlar g'amallarin. Lekin endi bugungi kunda bizning zamonga yo'qolib qolgan olimlar ular bir ishroqda endi o'qsha olib bo'la, agar masalan endi boshqaymi o'xshasaymi, besh vaqt ozon aytirgan kishi yo'q ekan butunlaymi? U vaqtda yolab bo'lsa endi tirgaydi. Chunki masalan yo'q ozon aytib butunlay ishlaymi. Bir kim yo'q, shu ko'ra bugun kishi bor emas. Masalan ozon aytmayman deb o'xshab bermasangiz endi. U vaqtda endi ozon bo'lsin deb endi bo'la endi. Bu vaqtda bo'ladi ozon bo'lsin bitmasin deb endi ham bo'la endi. Hamanda bitinde anday vaqtda
aytlar endi, masalan, agar baraka masjid barak imom imi, ol kuni masjidga yotayotganda, bir qashamaykanda, u vaqtda mahalla xalqina endi o'xshash yeb yurib xayrlaganda ularga. Siz mahalla xalqi endi ular o'xshash yeb endi bir ishlar oysayında ko'plarında darajada endi. Ularni nima deydi, shu ishlar shundan. Shu ko'ra negizda aytdi, boshqa agar endi boshqa şey yo'q ekan butunlay endi ham ozon aytib bitay ekan butunlay, ol aytmasak endi vaqtda endi o'xshatib yurishda ozon aytarsan endi. Ansiyaning kraynim случай bo'lar endi. Ham bizni bit ozon bitinde ozon aytilar 5 vaqt farzga. Ozon aytilar 5 vaqt farz namozga aytilar. Endi tavligina 5 ozon ham juma kunini jumaga aytilar. Bütün namazlarga ozon aytilmaydi. 5 vaqt farzga ozon aytib bo'lar, ham jumaga. Ham 5 vaqt farzni vaqtida o'qisanmi, qazo qildingmi bir tegizingda. Ya'ni hatto qazo qilganda da ozon aytilar. Bütün boshqa namozlarga g'ayb namozi bo'lsinmi, janozaga bo'lsinmi, sunnat nafillarga bo'lsinmi, vitrga endi Alloh ozon aytilmaydi. Ya'ni demak bizning tavligina 5 ozon emas. Bitta. Chunki bizning 5 vaqt namoz, 5 ozon. Ham juma kuni biz bitinde juma ilovna bitinde. Shu ko'ra ilovna bo'ladi juma. Shu ko'ra naqshlo endi baribir 5 ozon endi. Demak tavligina 5 ozon unda bo'lalar, butun ozon bo'la olmaydi. Namozlarga o'tan chaqirib bo'lmaydi. Boshqa namozlarga bir sanada ozon chaqirilmaydi. Habitinde ozon bitinning o'rnini masjidda aytilib bitinde negizda endi ana o'rnini shunga ko'ra agar masjidda ozon aytilgan ekan, o butun mahallaga, butun nega bitinde ozon aytilgan deb sanaladi. Ham masjidda ozon qamat bo'lsa, shu mahallada yashagan kishilarga, uylardagi kishilarga, ularga ya'ni ozon aytuv qamat tushiruv endi majburiy tugul. Ya'ni masjidda ozon qamat bo'lib, kishi o'z uyida masjidga bormasa, u namozni ozonsiz va qamatsiz o'qiy oladi. Ham bir ziyoni yo'q, namoz durust bo'ladi. Ya'ni nega aytdim? Namozning durustligi ozon qamatdan bo'luna bog'liq tugul. Ya'ni ozon qamat bo'lsa namoz durust, bo'lmasa namoz durust tugul deb, qabul tugul deb aytib bo'lmaydi. O bir qadar zaman aytdi bir vaqtida. U demak ko'nikkan endi qamat tushirib namoz o'qirga. Ham bir kunni uyda o'qiganda ertaga namozni qamat tushirib o'qigan. Da menga zvonitdi, ha, men namoz durust o'qiyapman. O'lta farz o'qigan, qamat tushirgan o'tganda hammaning boshында qo'yadir endi, bilmem qo'yan qolgan endining qo'yishgan qamat tushirmasa namoz durust tugul deb shekilli qo'yadir endining boshында qolgan ma'lumot. O menga shaltirata. Hayat men namoz o'qidim, ertaga namozni qamatsiz uyda endi. Men namozni yo'qdan o'qiymi? Namoz durustmi deb. Shu ko'ra namozning durustligi ozonning bo'lma beri tugul. Ya'ni ozon ayrim ibodat, namoz ayrim ibodat. Ular birga bo'lsalar-da yana sha. Yo'q bo'lsalar-da, lekin ular ikkisi ikki turli ibodat. Ya'ni mening bo'luvi, yoki bo'lmavi mening bo'lmag'ina beri tugul. Shu ko'ra ozon qamat Türmüşem masjidda o'qisaymi? Masalan, problema emi. Masalan, xabarsan ila namozdaymi? Ila namozda bosabaymi? Ozon aytmasak butunday ham bosib qamat tushirmasak, masalan, endi namoz durust, bu endi makruh bo'laydi. Bular qo'polmaymi? Chunki namoz durust bo'ladi, lekin masjidda butunday ozon qamatsiz o'qiydi, u boshqasi nima aytamiz endi. Uyda masjidda ozon qamat bo'lgandan kishi o'z uyida masjidga bormasa namoz o'qisa, anga ozon aytuv majburiy tugul. Anga hatto qamat tushirdi majburiy tugul. Ozon bo'ldi. Shu boshында niyat qildim, uydan o'qidim. Takbir aytdim, qamat tushirib namoz o'qisang-da, bu durust ham birinchi makruhlik bunda endi. Birinchi nijlatiniz yo'q bunda. Ya'ni durust. O'z uyingda ozon ham qamatsiz namoz o'qisang. Hatta qamatda bo'lmasa-da bir nishtalda birinchi makruhda bir narsa yo'q. Ya'ni durust o'zingda. Lekin kishi o'z uyida masjidda ozon aytsa-da, ozon aytala. Kishi tilasa masjidda ozon bo'lsa-da, ya'ni o'z uyingda ozon aytib qamatda namoz o'qiy olasan. Menga bir kimda qo'shib kela olmaydi. Aytmasang-da durust,
Әйтсәң дә була инде, әйтәсең инде. Дәрес шул күрә әйтсәң дә, әйтмәсәң дә намаз дөрес була. Әйтсәң әйтә хәйр әйтер инде. Әйтмәсәң дөрес, азан әйтеп каматлап укысаң да, та хәйрәгендә азан әйтмәшә каматлырсаң да, ул хәйрәк була инде. Хәйрәк була. Чөнки хәтта монда башта килә Таус исемле табигыннан килә. Ул әйткән, әгәр кеше мәсәлән намаз укыганда, шул өйдән үтеп кая кырда басудан инде намаз укыса, азансыз камат төшереп кенә булмасын урысча инде ярар. Камат төшереп намаз укыса, явазы инде аның белән 2 фарз намаз укырып килә. Әгәр азан әйтеп каматлап укыса инде, аның артында бер төркем фарзлар намаз укырып килә, һәм моңа бәйле хәдис тә бар. Бу Таусның фикере, табигыннан әйткәнне ул инде хәдискә язып әйткән, чөнки монда Мөхәммәд әйткән бер хәдистә, әгәр дә кеше ди бер теге кырда булса, яни кеше кырда булса, яни һәм кеше ялгызы булса, кырда булса инде, һәм намаз вакыты җитсә, кеше тәһарәт алса, ләкин тәһарәт алырга су тапмаса, тәймүм кылса, әгәр дә ул азан әйтмичә камат төшереп намаз укыса, аның белән 2 фарз намаз укыр дигән. Ягыртын бүтән бер шул күрә язып булгач инде, аның белән бергә 2 фарз намаз укыр дигән. Әгәр дә азан әйтеп камат төшерсә, аның артында инде теге ни бит теге Аллаһ Тәгалә бит гаскәрдә фарзлар укырлар инде, күп итеп инде. Хәтта анда теге фарзлар белән тулырып килә хәтта инде. Яни 2 якка фарзлар тулырлар дип килә. Шул ягыз булганда да азан камат әйтсәң, вакытта ягыз укымыйсың инде. Анда атта җибәрә укышларны. Камат төшерсәң 2 фарзлар була. Азан белән әйтсәң каматнан да инде теге тула инде. Шул күрә ягыз укыганда барды азан камат әйтү, ашабылмасын түбә. Кырда әйтмә, эштә инде кырда инде кая азан юк инде, анда öyrəşә инде, икесен дә әйтеп укысаң инде, тагы да хәйрәк була инде. Азан мәзин азан әйткәндә аның артыннан кабатлап бару. Дигән бер бар име? Яни азан әйткәндә Мөхәммәд әйткән, мәзин ишетсәгез, аның артыннан кабатлап барыгыз дигән хәдис бар. Шулай Мөхәммәд саллаллаһу алейһи хәдисләрдә аңлаткан, яни хәтта өйрәткән. Әгәр мәзин Аллаһ бар дисә, сез Аллаһ бар дип әйтә. Мәзин әйтсә Аллаһ бар дип әйтә. Шулай дип азанны ахырына хәтле. Мәсәлән әйтсә инде, сез кабатлап барыгыз инде. Азан башына ахырына хәтле Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ул әйтсә, сез әйтәбез. Мәзин әйтсә, сез әйтегез инде. Һәм шулай әйтеп барган инде, бүтән азан кабатлана, илля мәгәр инде 2 җөмлә кабатланмый, бүтән сүзләр кабатлап барабыз. Илля мәгәр хайя аля салахны кабатламыйбыз, һәм хайя аля фалахны кабатламыйбыз. Чөнки булар мәзин әйтә. Ул да шаккар, без түгел. Шул күрә буларны әйтү инде ул теге нелогичный була инде. Чөнки без бүтән кабатлыйбыз. Ул шаккара. Шул күрә бүтән сүзләр кабатлана, фақат хайя аля салахны мәзин әйтә, без әйтмибез. Biz аның урынына ла хаула ва ла куввата илля билlah әйтәбез инде. Аның урынына инде ла хаула ва ла куввата илля билlah һәм хайя аля фалахны әйтмибез. Аның урынына шулай инде bir риваятта килә, шул ук сөйләтелә, яни икесенә дә, яни хайя аля фалах һәм хайя аля салахка да, һәм хайя аля фалахка да, алар икесенә урынына да әйтәбез. Ла хаула ва ла куввата илля билlah дип әйтеп була. Икесенә дә кайсы риваятларда килә, хайя аля салах урынына ла хаула ва ла куввата илля билlah, хайя аля фалах урынына машаллаһу кәр ва ла шәмәкүм дип. Шулай машаллаһу кәр ва шулай әйтеп башлау команда икесе вариантта килә барда. Икесе килә вариант китапларда. Күрә кем теге икесенә бер төрле әйтсә дә дөрес була. Аерып әйтсәң дә кем ничек өйрәнгән бит инде диме? Күрә кем ничек өйрәнгән, алар икесе дә дөрес була. Шул күрә аның мәзин артыннан кабатлап барабыз. Ул әйтте, без әйтәбез. Яни ул әйткәчтем кабатлап артыннан.
O aytdı hem biz aytdı. Şoka o tuqti biz aytdı. Şayet bende ortından qavatay barabız da anlar indi ozan bitkenden soň ozan duasını okuyabız. Ozan bitkenden soň ana duası var. Şoki Muhammed Samet kebetinde kimetinde ozan eşitkeş qavatlamıştın ana ortından mesela tüm sözler etse ana Peygamberimizin şefaati tecrübe ettiğinde. Kim şu ozan duasını etse aytip barsa her vakitte ana Peygamberimizin yoklağı şefaati tiyiş bulur dip kile. Mında indi o sözler bilgili hem mında bir eyber var gadette hatta bizning mazhab kitaplarında, Arap kitaplarında ulduğa Buxariyadagi şekilli qisqa kile, yani qisqa variantda kile. Allahumma rabb hadhihi da'wati tammati was salati al-qa'ima ati Muhammadin al-wasilata wal fadilata wa ba'athu maqam mahmud alladhi wa'adtahu bitta. Yani şu şeyine kile qisqa şağına indi. Bizde mesela ibadet semeden de uzun ime, anda üstüne barayında. Ama anda mesela indikler tuhliful mirat da kileyme, aslında orada ne okuyanlar mesela Buxariyada qisqaşı. Hem Arap dilinde bizde mesela kitaplarında anda şunda qisqa kile. Uzun kilmiyor. Bizde totarlardan diğer bizde totarlarda uzunroq ime. Hatta o derece ala rafi şu üstüne şu kula indi qisqa başlayınlar yatlarga indi. Çünkü menda dua okuyunda ol sünnet amel müstehab amelinde ozanasın dua oku. Ana indi yatlar şu bitinde. Ana yatlap bulaydı. Lakin bizler kişi yatlı da, lakin mesela kişi yatlı. Evet meşkir bitinde. Ozan içmeye şimdi onu okumayayım. Şu Kur'an ta. Ana bitinde bilirsin de kirek meşkir kirek. Ozan etire kirek. Ozan sayın ana etire kirek. O vakitte sen bir iki şey etseme pastayanna. O vakitte o istiqal unutmayın da. Hatta bir duayatlardan meşke atna bir bardan iki bardan mı? Vakitte bitinde unutulayım. Şu kura ana indi şu kura ilerleyişin meşekil meselesinde İyide işleme ozanitesizde hem duan okuyasız. Namaz sayın. Yattan bilmezseniz kıyazda okuyasız. Sen ana oy boyuna 5 mertebe okusan mı? Künneyme. O vakitte bir iki aydan sonra yatlana o. Yatlamasan da. Lakin gün sayını koparsan 5 mertebe kıyazda neyme yatlamışsa bir iki aydan sonra babay olsan da sen yatlısın mı? Çok kura bizak şebetinde meşke şebetinde bilmeyeyim okumayı çok kura yatlamağa çok okumayın yani o zaman işte kavada para duasını okumayı. Çok kura sen meşkelerinde hat kıyas takayım kıskısayım. Bitkeş şehirde okuyma. Yapıp gaybeyim. Okusam. Çok kura bu vakitten neşik sen yatlısın da okumasayım. Okuparsan ne olay bir yatlanla. Şolay o zamandan sonra salavat etti. O zaman bitkeşti Allahümme salli ala Muhammed deyip kile hayserde de o sünnet ayetlerinde o zaman qavatlı ana salavat etip Peygamberimizge o zaman bitkeştin haminde şu duanı oku deyip kile indim. Kile ta Muhammed sallallahu eğer siz müezzin tavsiye etseniz yani o şekilde aytınızdı yani onu ortadan qavatlarınızdı anları o zaman bitkeştin mena salavat okuğuz beyte Muhammed sallallahu hem kim mena de bir metre salavat okusa Allah Teala bit ağayında onu yazayım mı? Onu yazıp koyar dibindim. Ha nasıl bidinde siz de men üçün dua kılığız diye. O zaman duasını okuyuz diye men ayetinde ne bitti? Men ayetinde el-vesile. Şu bidinde bu ayet ne bidinde? Ve ati Muhammed'in vesilete o bidinde cennete en yukarı derecede. Yani siz men ayetinde cennete en yukarı derecede sorağız diye bitti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani men üçün dua kılığız, şu saat duasını okuyuz diye bitti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o bütünde oldu cennetteki bir derecede hem fakat şu Peygamber'in ana işlerine yazılgan dibindim. Hem kim bana şu dua kılsa diye, bana sorsa diye inşallah ana diye benim şefaatim halal bulur, şefaatim ana tiyişi bulur deyip aytiladi. Kile şunu kura şahayındım. Şu kura indi o zaman işkende tanlarga hem Hanefi mezhebinde ozan işitkende qavatlap baru meselesi hem indi
birər türlü əməl qılma məsələsində kilgəndə indi Hanefi məsələndə күп ғалимдар айталар, азанны тыңлау һәм азан вакытында бер нәрсә эшләмәү ваҗиб диләр. Бер фикер бар, ваҗиб дигән. Азан вакыты эштә башлагач, бөтен сөйләшү, йөрү, эшне калдырырга да кавытларга. Бөтен дөнья эшләреннән туктап, азан сүзләрен кавытлап бару ваҗиб диюче бар ғалимдар. Кем әйтә сүннәт дип? Шуңа күрә һәм бу Ханафи мәсьәләсендә ике фикер бар. Сүннәт тә бар, ваҗиб тә бар. Һәр хәлдә инде азан зур гыйбадат, зур шаплават, шуңа күрә инде азан көнне 5 мәртәбә була. Аны бит инде вакыты бит инде кыскаймы, 5 минут кына, шуңа күрә инде азан вакытында туктап, монда инде сөйләшмәшә бит инде башка эшләр эшләмичә, аны артыннан кабатлап барырга да һәм ул беткәч дуаны кылып инде андан эшләр дәвам итәргә кылсаң хәерлерәк була. Хәерлерәк була, шуңа күрә инде шуңа бит инде дип әйтелә. Күп китапларда тыңлау, кабатлау ваҗиб дип әйтелә. Монда инде азан белән инде камат арасында дуа кылу, хайсакеле ике азан арасында дип әйтелә, хайсакеле инде азан камат арасында. Мөхәммәд саллаллаху азан каматында бер тигез атага, шуңа ике азан арасында кылган дуа кабул булыр дип килә. Шуңа мәшәкелгәч азан итәргәч инде кайхатлы вакытны әрәм итмәскә дуа кылып утырсаң хәерлерәк була, чөнки бу вакытта дуа кабул була торган вакытларның берсе азан белән камат арасында. Инде башка вакытта тәмәт. Монда инде безнең 5 вакытта намазга һәм җомга әйтелә инде. Монда азан ул бала тугашында, яңа туган балага әйтелә. Азан ул бездә укучкан исем кушыга инде. Безнең инде шука бездә күп вакытта инде исем кушкандага кушкан инде күпләгән анда хәйстәрдә яңа тугашында азан итеп килә. Кайсы риваятләрдә исем кушканда да азан камат төшү дигән бер килә инде. Просто хәйса турында спор бар иде, ләкин ул вакытта әйтсә, иншалла, әллә зыян юк аның. Башка вакытларда азан ителми инде. Әйтелми, монда безнең йортка фатирга битәме, һәр бүлмәдә бит инде азан әйтү дигән гадәт бар инде. Аны диндә андый гыйбадат булмаса да инде, ләкин халыкта бит инде азан әйтү бар име, фатирга бит инде бүлмәсәен азан әйтеп чыгу. Безнең бер хәзрәт сөйли, безнең Тубан Камада бер авылдагы. Безнең Тубан Кама районында бер юк иде. Мишәлләр киргән шәһәрдә ди. Аламында апелләр дип үзгә ди. Үзләренең ди гадәтне шул күрә бездә юк иде. Ну һәм миндә кылам ди инде. Башка кылмаган, хәзер кышлык сагашын миндә кылам ди инде. Әйтеп куйды инде, әлбәттә, ләкин мин әйтсәм мин әйтмим. Мин аңлатам, азан бит намазга чакыру. Һәм монда инде кеше әйтә башлый хәзрәт, азан әйткәндә бит шайтан кошаймы? Дип әйтәләр инде. Ләкин азан шайтан коша. Чөнки хәйстә килә, мөәзин азан әйтә башлау белән үк шул секундта азан коша шуга шабып китәме, кошып китә, ушып китә инде. Хәтта килә мөхасабәтә шайтан коша ди, валаху дурат, ягъни ул арттан тавыш чыгара хава чыгып китә инде. Ягъни азан су ишмәскә инде арттан хава чыгара име, тавыштан чыгара. Специально азан ишмәскә дип. Шул күрә азан әйтеп башлап коша ди ул ди, китә ди. Әллә кая хәтта хәйстә килә инде. Рауха дигән сүз Мөхәммәдтән рауха то Мәдинә дип, Мәдинә 20-30 км тәйм. Кая ашып битни, әллә кая китә инде. 1 секундта әллә кая мәттәгә. Чип китә азан булмаган җиргә. Арттан тавыш чыгара инде. Шыдырлы китеп бара. Азан бетүгә килеп утыра. Азан бетүгән мәзин соңгы сүз хәлфә әйтеп бетерүгә шайтан килеп утыра урынына. Шул секундта, ул заманда ул. Азан вакытта юк иде. Азан бетүгә килеп утырды. Аннары камат әйтә башлаган, шулай коша. Камат шулай башлаганда, мәзин дип әйтүгәме? Чыгып ышкына кошаймы? Чөнки мине бит Аллаһ сүзе бит тыңлаган бит аңа катыймы, аңа авыраймы, түзәлмый ул. Аны һәм камат бетүгә килеп кайта.
Qamat bituga kelib qaytadi, ham namoz o'qish yerine kelib, mana buni iska tushir, tini iska tushir deb bütün boshqa bütün iska tushiraydi. Kishini butar uchun. Namoz o'qiganda bizni kishini butar uchun, chunki bu shayton kelib. Shu uy fikri so'roq shayinda. Только мы когда-то самые гениальные мысли приходят на ваш лабитинде. Намаз айтты, келебетин дилеринде. Намаз вакыты келебет бүтүн дебетте, келеге билейме, искачлабитинде. Башка искачлабитинде. Башка вакытта искачлайме. Намазга башлагач бүтүн дебетте. Бүтүн уnuткан бүтүн келеге билер, бүтүн искачлайме моменталинде. Чөнки шайтандын ишейме. Намаз окуганда нече ракат окуганын унутурушун кишиге. Келейин хадисте келем хадисте келип искач Дигән, моны искачлап, килебинде кеше намаз укыганда ничә ракат укыганны онытсын, бутасын дип специально эшли. Бу бүтүн кеше килә. Шул күрә намаз укыганда һәр кеше белән күрешәйме. Фикер тугаса кирәгәне фикерне кирәк, купша кирәгәне. Аны мәсәлән, туктатара кирәгәне, давай мәскә. Бу эшейме. Шул күрә инде нәрсә кирәк шыга, азан әйтсә шайтан каша әйтә бит инде. Каша No azan bütün kiri oturayım. Azan bütün kiri otura. Çok kura azan etti giyme. Ahmet etti azanını. Lakin şeytan ise koştu bir daha koşma şeytan. Nişe oya koşma. Ne? Çok bu koş kiri koytuyma. Azan bütün kiri oturdu. Yanına. Çok kura azan ettik de Fatih'e hazır yıl boyuna manda tınış bulup edip mi? Şeytan kabetinde. Çok kura etire kirek. Etesinde cemaat çok kısaz bir meclis kayma. Namaz vakti bulsayım mı? Mesela ikindi ile vakti. Namaz vakti geçti mi? Basıp azaytayım mı? Namaz vakti geç aytam azanda bir mertebeyim. Namaz vakti rabinde. Başka vakitteyim mi? Vakitsiz de azap yapabilirim. Çünkü onu vakit sayıp olmuyor azanda. Ник месту, ник времени. Çok kura bu indi. Başka vaqtda aytdim endi. Başka vaqtlarda, anda keleyinde. Bizde anda hayat yok endi. Anda hayat iskalanat da qachon azay aytib bulay başka vaqtlarda, bizde bulmagan unutmasaydı. Bulmaganını aytmayman. Çok istemeyman. Tağa bir kelip şanlar endi. Tağışlar bir olap şagarlar, istep koyarlar, hadat söylegan dep. Şonu ko'ra endi. Qo'shaganda ortiq söylöw apasna. Bir şey işip ko'rdi, anda endi bir şey shunda aytgan edi, demak bu bir kerak deb endi aytsam kishiga bu ishga yaraydi deb bizni anlab qo'ya, mana ishlar kerak deb aytmoqlar endi. Bizni xalqda yaraydi degan so'z ana ma'nosi farz. Ko'p kishi deyman. Yaraydi desam, kishi uni qabul etsa majburiy deb. Bitta shu ko'ra bizda yaraydi degan so'z aytgan apasini. Ana xalq farzga minib qo'yasiz hozir momentalni. Shunda endi masalan yaraydi degan shuni endi. Qanday shu ko'ra mana bu istinkanlari so'rov model shu xabarni bitindim. Nasa chiqib qoldi, nasa aytmadim. Endi so'rov qoldi. Endi istamay bir qoldi. Bormi, yo'qmi? Tirishdim endi kish bo'yimda o'tirdim endi, yeb etib endi kitob o'qib ketdi endi iskashib deganday qavatlab qo'ysa birlarini, yangi birlarini o'zimda bildim, o'qiy. O'qimoq kelib o'qishlar endi. Aye, ne? Mana oqshom turumlarida usullar kimga qo'yasiz, rakota degan. Mana kishi birinchi etajda o'tiradi, o'zichi etajda o'tiradi. Birinchi etajdagilarga quyoshning taraf qota, ular o'qiy boshlaydi. To'g'richi etajdagilar o'qimay. Ketib turadilar. Uningda birinchi etajdan o'qib o'qigan durs bo'lar. Nimada qaraysiz? Bunda 9 qatlı etti. 9 qatlı etti. Bir anda etti. Neçe ana reis kötü bağıydı menimçe. Birinci qatta hep 9 qattayım. Anda etti. Anda etti. Anda hatta kötü bağıydı endi. Oltigi agar bo'lsa qat 15 olsayım deymi? 25 qat bo'lsayım endi anda endi reis etim etti. 1.9 arasında ne etti? Anda reis sekund endi. Qanchaydi? Çünkü anda reis zo'r to'g'ri mana xataymi. Bo'lsa 30 qattayın. Anda endi şok bo'lgan endi balki endi. Çok kuramında qarag'is. Menda endi bular bitin din bo'lsa bitinde. Ozan o bitin namoz qilib vaqti deyman. Namoz qilib bilgisaymi. Lakin masalan agar shu santga bir qo'ya masalan shu santga bularga yuqorida deyman qo'yma. Bir üst qat üstü turaymi. Endi osta bitinde ne bitinde?
Астак шөбетінде сөйт кояш байда алар шенде. Алар бетінде алар кояш байда намаз укыймы? Сен үстә кояш көкүрә сен азан иштәсеңме? Сен кояш күреп торасың. Только сен намаз укый алмыйсың. Һәм Рамазан булса сен азан алмыйсың. Көкүрә сен намаз укыган бәйле синең кояш байганы күрүеңә. Тегендә мәчеттәге азамагына теге азан итәләр дип кояш баягы теге күрсәндә күреп торсаң кояш сен намаз укый алмыйсың. Көкүрә монда бәйле синең о кешенең теге үзенең күреп торуына. Сен кояшны күрсәң, сен беренчелектә намаз укый алмыйсың. Бу мөмкин түгел. Анын ишаратта тагы Дамбы буйында һәр бакчада кояш батты, намаз укыдык. Андан кайтты красветлешкә. Анда Кояш чыгып тора. Була Кайтмаска. Кайтмаска. Я анда оставить, анда штейма, что куда не баренду, разница бар я. Белмим айта алмыймын. Әйтә алмыймын. Кояшны күргәнче шул күрәне инде. Әнә артасы кудая башта. Стоп. Тавыш җәмәгать. Тавыш абзыйлар. Мин ишетмәйтен артак шей ишетеп булмый. Ният әйтүме, ният кылума инде. Да, тотал ният шамаса булмый инде. То есть ният кылу дигән бер ният бу безне бит уйыймы, фикер. Фалан әйбер эшлимен дип уйлап кую, нигездә. Шул күрә әгәр дә, мәсәлән, кеше мәчтәмәзен икәнме? Ул инде мәшәкәй димәк, ул инде не бит барып апатор кылса бит инде. Шул бит демәк, бит белеп әйтә. Шул күрә монда кешенең синең күңелдә бар икән, азан әйтә дигән сен ниятың бар инде. Теге анда теге илаһ ният кылдым, азан әйтергә бирмә, фалан төгәмә сүзләр әйтеп торса, юк инде аның. Шул күрә синең теге микрофон янына килгәндә икән, азан теге кыйблага басып, теге кул күтәреп, кул кергәндә син нигә эшлисеңме? Син нигә кыйблага бардың? Син нигә кул күтәрәсең? Син нигә микрофон кабызасың мәчеттә? Шул күрә, демәк син ниятың бар. Шул күрә инде, демәк аның нияте булгач инде, шул күрә син нәрсә кешенең бабытын уй битен фикере. Уй фикер булгач, демәк син ниятә парасы инде. Шул ният син иншалла, монда газ ният кылу авыр түгел. Амбидуславыз. Монда кирәк, галкирәк ихласлык кирәк. Ниятне, менә фәлән әйбер эшлимен дип әйме, бүтән эшлиме. Ният кылуның бер авырлыгы юк. Чөнки һәрбер кеше гадәттә әйбер эшләр алдында бит инде уйлап эшлиме. Хәшен эшлимен дип. Башка үтә бит инде, аны кеше эшлиме. Шул күрә ниyaтләү бүтән кеше ниyaтләнә. Тәһәд намазында иң мөһиме ихласлык. Ның булуы маса кирәк тырышлык инде. Ният кылуга кирәк тырышлык. Это дело обычное инде. Әмма ихласлык белән гамәлне кылырга, намасы кирәк инде тырышлык. Яни синең битендә гамәл булса битендә ихлас кылмаса битендә гайбәт битендә ахырына хәтле битендә ихлас кылып бетерү ахырына хәтле маса кирәк сакларга инде. Ая Айнур. Хәлемдә беренче кул күтәрде ни Айнур. Син лимит битте инде. Саулар лимиты. Башкалар калдыр. Малайларга ничә яшьсең? 16 булгач инде, мужик хәлендә. 10 яшьтә әйтеп була әле. Тик 16 яшьтә бит инде, 16 яшь башлый бизнес гавраф инде. Шул күрә 10 яшьлек әйтсә була инде, дөрес була. Ул безнең дәресләргә бу инде монда диттеге. Бу теге дәрескә куйган инде ул. Аны мин куймадым, аның нин. Ул инде мин куймадым, монда куйганнар. Бу мәчеттәге. Мин монда кунакны бу мәчеттә. Шул күрә мин монда куймам условия. Мин килеп укытып киттем. Белмим. Бу сорауга ишкәнем юк. Моны тона укыган шул күрә белмимен. Белмим дигәнне җавап белмим. Әйе, юк, монда теге зыян бар дөрес түгел әйтергә. Әйе, шул күрә, чөнки мин белмим. Мин бу мәсьәләдә мин үзем укыйм нигәдер. Мин үзем азан әйткәндә, мин теге азан дагысын уку дигән, укыган булды бай, соңгы вакытта укымыйм инде. Шул күрә, аблай белмим. Чөнки ул бит инде
ул шуны азан түбе деймеш инде бит. Ул намазга чакырту бит инде бер караганда инде. Хәтта азан булды инде. Поэтому Аллах алям. Аллага өчен төрү да алды. Шул күрә минем бу сорауга җавап юк. Шул күрә сез теге үзегездә хәзрәт белмидегез инде. Шул күрә теге ярый, ярамый инде һәм зыян юк дигән бер түгел инде. Шул күрә монда әни белмичә әйбер шәгә ярамый. Но шундыкта кайсы сорауларга җавапны табарга да авыраны. Теге бездә туган сорауларга аны теге китапта күп сорауларга җавап юк. Шул күрә җавапламага шундый кирәк инде теге укып шагыштырып интихарга инде һәм мәшгуль булырга тиештер дип әйтәсә инде вакытта. Җавап тапмаса кирәк анда бөтенләй. Соңгы сорау. Бывает там, вроде мусульмане начинают ругаться, гневаться друг на друга, да? И шайтан же начинает дергать в этот момент. И с таким нервом можно назад сказать, что шайтан... Вот галимнар теге бер кеше теге ачу чыкка кытырганда азан әйтергә ярый дип дигән фикер бар. Әйтәләр. Чөнки шайтан кытырта бит инде. Чөнки монда шайтан кытырта бит инде. Шул күрә анда шайтан кытырта бит инде. Шул күрә андый вакытта теге азан әйтсәң дигән әйтәләр галимнар. Бу да Ханафи дә Шафии галимнәрендә әйтеп бар вакытлар кашамаза галимнар азан әйтергә ярый дип әйтүләр инде. Шулар менә берсе шул инде. Шул берсе теге бик каты ачу чыкканда шайтанны куар өчен дип азан әйтергә ярый дигән әйтәләр галимнар инде. Шул теге мин әйтмәгән шартларның берсе менә искә алдыгыз инде. Даже күбрәк. Башлыйбыз. Иң элек азанда без әйтәбез 4 тәкбир. Аллаһу акбар дип 4 тапкыр әйтәбез. Һәм ничек әйтелә, нинди кагыйдәләр бар монда, һәм нинди хаталар очрый, шуны хәзер карыйбыз. Аллаһу акбар дигәндә монда безнең васл алиф тора. Васл алиф тора, монда безнең фатха белән укыла, фатха белән була. Аллаһу акбар. Карагыз, йомшак. Аллаһу түгел. Аллаһу түгел. О түгел. Аллаһу. Но лам нишли калная. Аллаһ сүзендәге лам кемнәр тәҗвидне үттеләр, кемнәр Коръән дәресе йөрделәр, беләләр. Аллаһ сүзе калын әйт. Аллаһ сүзендәге ләмнәр калын әйтелә. Ләкин бу хамзатул васл. Ул калынаймый, ул йомшак. Аллаһу. Монда бар мад 2 хәрәкә. Лам хәрефендә бар мад 2 хәрәкә сузыла. Аллаһу. Аллаһу. Һәм бу сүздә еш очрый торган хата. Нишлиләр? Аллаһу. Бу хамзатул васлны сүзу хата. Һәм мәгънәне боза сүзнең. Уже из утверждения превращается в вопрос. Сез уже әйтмисез Аллаһ бийек дип, сорыйсыз килеп чыга. Әгәр дә беренче хамзатул васлны сузсагыз, Аллаһу акбар дисәгез, бу хата була. Шуңа күрә беренче хамзатул васл сузылмый. Аллаһу. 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 Аллаһу да түгел, дип әйтмибез, Аллаһу. Һәм сузмыйбыз аны. Бу бик еш очрый торган хата, сузалар. Дальше йомшак, Аллаһу. Монда язып куябыз, 2 хәрәкә сузыла дип. 2 хәрәкә сузыла. Аллаһу. Дальше акбар. Акбар. Монда сузу юк. Ләкин шулай бар хата сузалар. Акбар дип. Акбар дип. Бу да хата. Бәдән соң алиф юк. Монда фатха гына тора. Алиф юк сузларга. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аңлашылдымы? Аннары дальше нәрсә әйтәбез, тагын Аллаһу акбар диябез, диме? Икенче тапкыр. Без бүтән азанны шулай язып чыгабыз хәзер. Акбар. Карагыз, менә монда шундый сорау туа. Обычно, сез азанны ишеткәнегез бар име? Төрле азан, телефонда да бар, ул тегендә дә бар, кемдер
Саудида булганы бар, хаҗда, гомрәдә, анда азан ишеткәне бар. Ике Аллаһу әкбарны кушалар. Шулай бит, ничек әйтәләр? Аллаһу әкбар. Кушалар. Сорау. Кушарга ярыймы? Ярамыймы? Кушканда ничек кушарга дөрес, ничек хата? Ярый, кушмаска. Аллаһу әкбар. Аллаһу әкбар. Кушмадым. Нишләдем? Сәкин куйдым рага. Дөрес. Ярый алай. Ярый туктарга. Не обязательно кушарга ике Аллаһу әкбарны бергә. Аллаһу әкбар дип әйтергә. Это можно так, можно Аллаһу әкбар. Туктарга. То есть ярый сукун белән. Һәм ярый кушарга дидек ничек? Дамма белән. Аллаһу әкбар дип кушабыз. Монда туктыйбыз уже, име? Ике тап. Булай ярый, дамма белән ярый. Аллаһу әкбар. Һәм өченче төр ярый фатха белән. Аллаһу әкбар. Ярый Аллаһу әкбар. Һәрберсен аерым әйтергә, туктап. Ярый кушарга дамма белән. Аллаһу әкбар. Ярый кушарга фатха белән. Аллаһу әкбар. Бу кайта күбрәк кайта тел ягына инде. Телгә кайта бу. Монда тел кагыйдәләре. То есть, что это в предложении и так далее. Шуңа өчесе дә килә. Өчесе фатха белән дә китерүчеләр бар, дамма белән дә китерүчеләр бар, һәм инде сукун белән. Ләкин язалар инде афсаху, ягъни дөресрәк, яхшырак дамма белән дип. Кушканда. Ярый кушара Аллаһу әкбар кушарга ярый. Ләкин туктыйбыз Аллаһу әкбар. Яхшы, аннар шулай нәрсә тагын әйтәбез? Тагын шулык сүзләрне әйтәбез, диме? Алар 4 тапкыр әйтелә. Рага куймыйм ни хәрәкә. Ансы уже туктыйсызмы сез, кушасызмы, шуннан тора. 4 тапкыр әйттек. Можно әйттек все отдельно, можно икене кушып. И хаталар дидек, менә моны калын әйтмаска. А булмый, Алла, ләм калын. Монда мәт ике сузыла. Аллаһу әкбар. Монда алиф юк. Хата алиф, монда алиф куеп сузалар менә шулай. Әкбар дип. Бу хата. Яхшы. Дальше. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду хамза нинди? Йомшак. Хамза гел йомшак. Исегездә калдырасыз. Хамза и у хамза. Алар гел йомшак. Калын булмый. Ашхаду булмый. Ашхаду. Бу сүздә хатан диясе бар. Ашхаду әйтәләр. Ашхаду. Хата. Сузу юк ашхаду сүзендә. Андай даже хаталарны сез можете записларда кайдыр ишетергә. Ашхаду сузу юк. Дальше ан ла дип язылган, ләкин монда нинди кагыйдә бар? Идгам кагыйдәсе бар. Сәкенленүннән соң лам килде. Алла була. Ашхаду ан ла дип әйтмиләр. Ашхаду алла. Языла ан ла дип. Монда идгам кагыйдәсе, идгам биләгүннән. Шуңа күрә, чтобы аңлашылсын өчен, монда тәҗдид куябыз. Нунның әйдәгез сәкенен алып атыйк. Ашхаду алла.
Әшһәду сүзендә сузу юк. Ләм монда языла ән-лә. Если сіз транскрипцию читаете, ну, әйтик, бар бит транскрипциялар, татарша, анда уже ны язмыйлар. Ну, так как анда бит уже укыла торган вариантны язалар. Ләкин асылда карасак, әгәр дә сез арабча текстны ачып карасагыз, сез анда нун хәрефен күрәчәксез. Но ул укылмый нун хәрефе. Чөнки аннары ләм килде. Әшһәду әллә мәд табигый асылда ике сузыла инде. Ике хәрәкәт сузыла. Әллә иләһә шулай ук нишли? Сузыла. Тәҗвид кагыйдәсе буенча ике хәрәкәт сузыла. Башлыйбыз. Әшһәду әллә иләһә илляллаһ. Илля тәҗдид. Аннары бар нәрсә? Әлиф. Ул нәрсәне аңлата? Сузарга кирәк аңлата. Но әлифтән соң нәрсә килде? Хамзатул васл. Әгәр дә мин инде моны аңлатам ни өчен? Әгәр дә кемдер текстан, гарәп текстыннан укый икән. Гарәп текстында. Кемдер караячак, монда бит әлиф бар диячәк. Аны сузарга кирәк дип уйлаячак. Ләкин ул сузылмый, чөнки аннан соң килде хамзатул васл. Мин моны булай дип аңлатам. Сезгә әйтәләр одновременно. Тяни и соединяй. Возможно это? Тянуть и соединять можно? Нет. Чего-то не будет. Либо ты будешь тянуть, либо ты соединишь. Монда дошел. Сезгә әйтәләр сузыгыз, аннары әйтәләр кушыгыз. Ничек? Монда сузу булмый. Мәд югала. Мәд булмый. Илляллаһ. Сразу бу сузга ихтибар бирмисез. Кара маркер юкмы беркемдә? Бу сузга ихтибар бирмисез. Ул сузу юк. Булмый. Кушканда. Илляллаһ. 9-нчы. Әшһәду әллә иләһә илляллаһ. Туктаганда карагыз, йомшак һә. Йомшак. Самый йомшак, самый мягкий, который есть һә. Шуңа күрә әшһәду, монда да карагыз, менә ихтибар тоже хатам шундый бар. Монда әйтик хата нинди бар? Әшһәду дип сузалар. Әшһәду. Еш анда тоже хата бар. Ул сузу юк монда. Икенче монда хата һәне калын әйтәләр. Әшһәду, әшһәду, ха, ха бутыйлар хәрефләрне. Монда иң йомшагы әшһәду, һә, һә, һи, һу. Әшһәду. Әллә нун укылмый, сузыла. Әллә иләһә илляллаһ. Тәҗдид сузылмый бу. Әйттек, кушу бар. Ләм хәрефләре Аллаһ сүзендә калын, ахыргы һә йомшак. Яхшы, бу ничә тапкыр кабатлана? 2 тапкыр. 2 тапкыр. Менә бу әшһәду әллә иләһә илляллаһ. Мәтләр турында аннардан әйтеп узарбыз. Дальше. Әшһәду. Тансу әннә. Монда уже тәҗдид. Монда бит сукун иде, ән идеме? А монда фатха белән әннә. Мухаммадан Расулуллаһ. Карыйбыз. Әшһәду. Шул ук сүз. 2 хата монда шрый дидек, сузу юк монда, бер кайда сузмыйбыз, һәне йомшак әйтәбез. Әшһәду, әшһәду. Дальше әннә. Монда хата була. Әннә дип сузалар. Бу мәгънәне үзгәртә. Әннә дип сузмагыз, яме? Әннә. Бар тоту дигән әйбер, тоту. Бар сузу дигән әйбер. Гарәп телендә айырмасы бар тәҗдид,
Ә бар мәд. Айырмасы нәрсәдә, әйтә аласызмы? Берсе тотып торасың, икенчесе сузасың. Аха, нәрсә сузыла, нәрсә тотып торыла? Онны тотыла. Дөрес, но немножко другое я спрашиваю. Почти. Тотабыз держится, тәждид, согласный звук. Согласный, тартык аваз. Ә сузыла нинди аваз? Сузык аваз. Кашан сезгә әйтәләр икән мәд дип, монда мәд бар дип, монда сузу бар. Димәк, сузыла или или и, или у. Гараб телендә нету четвертого. Или есть, или и, или у. 3 гласные только есть, 3 мәд хәрефе бар. Это сузу, мәд. А когда вам говорят тотыгыз, держите, то есть равно тәждидләгез. Это значит согласный звук. Монда мин әйтәм тәждидләгез. Значит, анна, а түгел анна. Анна, это уже мәд. Сузу. Сузу юк монда. Монда бар тәждид тоту. Анна, согласный звук держим. Тартык авазны тотабыз. Сузсак мәгънә үзгәрә. Я свидетельствую, что поистине мы була. Анна, без. Анна. Это как бы усиливающий смысл. Ашхаду анна Мухаммадан. Дип языла. Ләкин тәнвиннән соң килде нинди хәреф? Ра. Это одно и то же правило. Идгам биля гунна, идгам биля гунна. Тәнвиннән соң килде ра. Бу опять-таки без бит язылышын гарибыз, име? Язылган тәнвин ашхаду анна Мухаммадан Расулуллах. Ләкин бу алай әйтү тәҗвид кагыйдәләренә туры килми. Мухаммадан Расулуллах. Ничек тәнвин керә ра хәрефенә һәм ра хәрефен ишли? Тәҗдидләнә. Ашхаду анна Мухаммадар Расулу. Менә монда карагыз әле тагын. Менә моны тоже тотабыз. Әйе, Мухаммада тотабыз. Анар кушабыз. Мухаммадар Расулуллах. Төрле төстә маркерлар юк шул. Тоту бар. Тоту. Нун хәрефен. Монда да тоту бар. Шулай гына кыска гына язам. Монда бар. Идгам дисәм аңламыйсыз инде бөтенегездә. Yazınız. Идгам. Әйе, муаллим сәнидә бар исе, что идгам бар. Мухаммадар Расулу мәд табигый, ике хәрәкәт сузыла. Расулуллах. Монда васл бар, хамзатул васл кушу. Расулуллах. Расулуллах булмый. Расулуллах. Ашхаду анна Мухаммадар Расулуллах. Расулуллах. Аллах сүзе. Аллах сүзендәге ләмнәр калын. Расулуллах. Һәм монда бар тоже мәд. Ша туктыйбыз. Расулуллахи, ләкин туктыйбыз без сәкен куябыз. Без туктыйбыз. Яхшы. Дальше барабыз. Без әле бөтенсен кире кабылап чыгабыз аннары. Дальше безнең Hayya alas salah. Hayya alas salah. Кыска гына җөмлә, ләкин шулай монда хаталар күп була. Беренчесе карагыз, ихтибар. Яй хәрефендә тәшдид бар. Тотабыз. Hayy тотабыз түл, тәшдид икеләтәбез. Hayya. Hayya. Ләкин мәд юганнары хата бар. Hayya аля диләр. Hayya аля салах диләр. Хата. Hayya сузылмый. Я дөрес түгел. Hayya аля. Hayya аля. Hayya аля хата. Тоту бар, сузу юк, ихтибар. Hayya аля салах.
Монда бар шулай сузу. Аля дигән. Монда алиф тора. Аля дип сузыла. Аля асылда. Ләкин монда нәрсә? Васыл, кушу. Без аңлаткан әйбер. Сузу белән кушу килсә бер юлы, сузу булмый. Хайя алас. Кушабыз, са тәшдидләнә. Хайя алас салах. Ләм сузыла. Монда аны 6 хәрәкәткә кадәр сузарга була. 2, 4, 6 чөнки тәҗвид кагыйдәләре буенча. Монда без бит тәмарбут дигән нәрсә куябыз? Сукун куябыз, туктыйбыз. Туктыйбыз. Кәсре китә, получается, кәсре булмый. А тәмарбут туктаганда нәрсәгә әйләнә? Һәгә әйләнә. Хайя алас салат. Булмый, т булмый ул. Ул һәгә әйләнә. Туктаганда. Хайя алас салах. Һәм һәгә әйләнгәч, һә йомшак. Һә һи ху. Хайя алас салах. Түгел. Түгел. Хада түгел. Хада түгел. Һә йомшак. Менә татар һәсе. Һә һи ху һава. Хайя алас салах. Дальше тагын нәрсә әйтәбез? Шуны әйтәбез, димме? Хайя алас салах. Всё. Әйттек. Дальше. Хайя алал фалах. Асылда фалахи. Монда васыл, монда бар мад. Бу сүз кабатлана безнең. Хайя сүзе кабатлана. Хайя. Шул сузмыйбыз, игътибар яма. Чөнки хаталар күп кешедә бер үк. Әйтик, бар гарәп телендә шундый авыррак җирләр име? Особенно йомшактан калынга күчү, калыннан йомшакка күчү. И обычно гел кешеләрнең бер хаталар була. Чөнки бер кешегә авыр булган әйбер ул икенче кешегә дә авыр. Тем более бер телдә, бер телдә сөйләшкән кешеләргә обычно бер хаталар була. Хайя дип сузалар. Сузылмый. Яй тәшдидләнә и всё. Хайя. Хайя. Хайя сузылмый. Хайя дальше. Хайя алас. Хайя алал фалах. Монда шулай ук мад бар, ул сузылмый. Ул сузылмый. Чөнки нәрсә? Чөнки васыл бар дөрес. Мин даже ничек билгеләргә белмим. Менә бу сузылмый. Моннан кушыла. Монда сразу китә. Бу хайя алал. Даже менә моннан дип әйтик. Менә отсюда, сюда сразу. Хайя алал. Алал. Фалах. Фалах. Бу сузыла 2, 4, 6 может сузылырга. Тәҗвид кагыйдәләре буенча. Менә бу алиф, менә бу 2, 4, 6 сузылырга мөмкин. Хайя алал фалах. Монда игътибар нәрсәгә? Менә бу ха хәрефенә. Тоже зубик ешаши торган хата, бик күп кеше хаталана. Либо әйтә фалах дип кенә, фалах, ха, как вот здесь. Ла ахырдан әйтәбез. Ла илаха иллаллах. Бу ахыргы менә. Илаха иллаллах. Ахыр җөмләне карыйбыз. Ла илаха иллаллах дип битерәбез. Ла сузыла 2 хәрәкә. Тәҗвид кагыйдәләре буенча 2. Илаха дигәндә шулай ук 2. Һәм карагыз, монда бөтенсә йомшак хәрефләр. Ла илаха, илаха түгел. Илаха, ха йомшак. Илаха, илаха түгел. Илаха йомшак. Дальше илла.
Әлиф тағын сузылмый. Ни өчен? Васыл килде аннары. Тәшдидләнә, тәшдид бар, хәрефне икеләтәбез. Иллаллах. Һәм туктыйбыз сәкин белән. Ла илаха иллаллах. Ла сузыла, илаха сузыла, иллаллах. Илля сузылмый. Һәм һә йомшак. Илаха һә йомшак. Бөтен һәләр йомшак монда. Так, әйдәгез баштан карап чыгабыз тагын. Сораулар булса. Шуны әйе точно, рахмат, искә төшердегез. Иртәнге. Кем тизрәк яза? Язып бирәсезме? Әшһәду أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة خير من النوم دي جزمة. نوم ده يزم. الصلاة قيس سوزردان سنيتلا ألو. قيس سوزردان سنيتلا. هيا درس. هيا على الفلاح تنسون. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الصلاة لم سوزلا مندا ألف بار وأنا سوزابس إيك حركة مندا تمربوطة تدي بقلا شنكي بتقطع وتقل بو بس دوامي تبس هذه بقول ميل الصلاة دالش خير كردك استنفين النار ميم بو إدغام قاعدة خير تجديد قيلا ديمك خير من النوم. الصلاة صوت نيندي قالن الصلاة تقول خمزة من أبو نيندي واصل من أبو آدي بقلايمة يمشق أبو من استرل قبل القيام من أبو قالن الصلاة لام نيندي Менә күрдеңме, менә бу переходлар йомшак калын йомшак, обычно хаталар була. Либо кайсыдыр йомшак хәрефне калын айта башлыйлар, либо калын хәрефне йомшарталар. Әс-салату или ас-салату, ас-салату адилар монда юк. Калын са әйтик, менә булай язам. Са ла йомшак ла. Ас-салату الصلاة خير ماذا إدغام خير تطابس تشديد تطو خير من ماذا قشابس من ماذا سرازو من النوم سوزابس شلايق ماذا ياري يكدرت ألتا ياري ماذا شلايق بو متلين بزن يكدرت ألتا الصلاة خير من النوم. خا حرفة ندي قالن نسأل تان اختبار بيرجع بولا قالن ما بو شلارغا اختبار قالن يمشق أيدك باشتان قريب استغن الله أكبر بو همزة الوصل يمشق لم قالن الله أكبر sıradılar qoşarga nişek tağın bir taqraydı yarı toqtarga aytirga Allahu Akbar
То есть все отдельно говорить. Например, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Отдельно. Можно соединить и поставить дамма. Убран. Ничек было? Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Bu ikinci variant. Üçüncü variant fetha bilen. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Üçüsü de deriz. Üçüsü de ikili indi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Если с домой. Да. Или Аллаху Экбар, Аллах. Как там? Allah, нет. Если уже мы ставим сюда харакят, то все соединение будет происходить. Аллаху Акбару, Аллаху Акбар, не надо разделять уже. Если мы соединяем, то тогда уже вот этот хамзатуль васл, он не будет произноситься. Он будет свою функцию выполнять соединение. То есть, эгерде біз туқтайбыз екен, туқтадық, Аллаху Акбар, и башлаганда бу хамзатуль васл укыла. Эгерде біз қушабыз екен, біз білебіз. Если мы не останавливаемся, то что? Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Да. Аллаху. Мягко. Л твердое и еще тянется. Аллаху. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Сказали, айттык, что нинди мында хата булар. Шиеш? Нинди? Тянут. Бә. Не тянется. И шулай ук яры фатха белән кушарга дидек. Бу кушу турында. Потом еще раз шулай ук әйтелә, ике тапкыр Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Все. Дальше. Ашхаду. Йомшак. Аш. Шин. Ашхаду. Какая? Мягкая опять. Йомшак. Йомшак. Самая мягкая. Ашхаду. Ашхаду түгел. Ашхаду. И шунда ук хата бар. Хәдән соң алиф куялар. Ашхаду әйтәләр. Даже мекканские азаны можете послушать, анда да шул хата булырга мөмкин. Бар сузалар шулай. Ашхаду. Ну как бы анда юк мәт сузарга. Ләкин ишетергә була, сузу бар. Бер ниләр сузалар. Поэтому сузу яганда. Ихтибар китерә кирәк. Ашхаду. Дальше. Ашхаду алла диябез. Нун не читается, дидек. Можно его так-то сделать. Нун не читается, заносится сюда, если по правилу. Здесь появляется таждид. Ашхаду алла. Ашхаду алла. Хамзалер. Запомните. Хамзалер. Гель юмшак. Хамза никогда не будет произноситься а или о. Улгель Хамза улгель Ашхаду алла. Алла сузу. Иляха сузу. Ха юмшак. Иляха. Иляха. Тугл иляха. Иляха. Иля да тугл. Иля Yok. Иляха. Ха. Иляха. Илляллах. Менә бу тәҗдидне төшереп калдыручылар да бар. Илляллах дип. Илля тәҗдид бар. Аны төшереп калдырмыйбыз. Илляллах. Илля лам мягкая, йомшак. Потом этот мат не тянется, сузылмый бу мат. Кушу бар. Кушабыз. Илляллах. Аллах сүзендәге лам калын, сузыла ике хәрәкәт, һәм туктыйбыз. Ха йомшак. Ашхаду. Йомшак. Сузу юк. Анна тутабыз. Хата бар. Анна диләр. Объяснили. Анна сузылмый. Ашхаду анна Мухаммад. Юк. Сузылмый. Анна Мухаммада. Ашхаду анна Мухаммада. Тутабыз. Держим. Таждид. Анна Мухаммада. Тоже тутабыз. Мухаммада. Сузмайбыз. Мухаммада. Сузу юк. Не тянется. Мухаммада. Мухаммада.
потом что? Танвин, потом ра. Происходит идгам. Танвин заходит сюда, появляется таждид. Мухаммадар. Мухаммадар расулю. Сузу. Расулю. Соединение. Васл. Расулюллах. Аллах сөзінде ләм қалан, ха йымшақ. Қуябыз, сәкін тоқтайбыз. Еще раз это же повторяется. Хайя аля салах. Яйны сузмайбыз, тәждид лейбіз. Аля, ләмден соң, міне бұл әлиф деп айтеген деймі? Анда әлиф. Ол сузылмай. Чүнки аннары васыл келді соединение. Бұл сузылмай. Аля салах. Мұннан сразу міне мұнда. Хайя аля салах. Бұл йымшақ. Ха. Йымшақ. Дальше. Хайя алял фалах. Шулай қайттық. Сузылмай. Чүнки аннары бар қушу. Қушу бар. Мына бұл ләмнен соң получается. Мына бұл ләмге сразу. Хайя алял. Хайя алял. Ләмнер йымшақ. Аннары айынға ихтибары ма? Бұл опять-таки махражға қайта. Ғала түгіл. Ғала түгіл. Не хайя ғала. Хайя аля. Хайя аля. Хайя аля. Бұл енді махраж енді. Бұл харифтің әйтіліштері ема. Ха мәселе неме? Тоже, әгерде шуларны қарай башласақ, ха харифі урта ха. Хада түгіл, хада түгіл. Хайя түгіл. Хайя. Не хайя, а хайя. Хайя алал фалах. Мұнда ләмні жібермейбіз дейдік. Ихтибарына бұл ләмге. Хайя алал. Не должно быть? Хайя алал фалах. На эту ха, внимание. Это частая ошибка. Бик кишишры. Два раза это говорим. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Разбирали уже? Ла иляха илляллах. Ла сузыла ике. Ла иляха. Иляха. Йымшақ ләм, йымшақ ха. Хага ихтибар. Йымшақ. Илляллах. Сузылмай. Илляллах түгіл. Хам шулайық, илаллах та түгіл. Тәждид бар. Тотабыз. Тәждид. Хам мында мәт yok. Чүнки бар қушу хам, получается не отсюда даже, а вот отсюда тәждидтен, мына бұл тәждидлерінен, сразу мына мұнда қошайбыз. Иллаллах. Тәждидлерінен тәждидлерінге қошайбыз. Сұраулар? Бұл әйтіліш бойынша. Қазір мен бір тапқыр әйтем, азыңа қадар как раз 3 минут 4 минут бар. И қайбір әйтіліш бойынша тағын бір-екі момент әйтіп ұзасы келейді анлары. Ұзын әйтіріп әйтмейм, орташа әйтем. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. إلا الله. سوزلمي. إلا ديب سوزلمي ديدك اختبار. دالشة. أشهد أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على تقول حي على حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. خلاص.
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. إليه الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. تغن يمشق صوت قلن. الصلاة خير قلن. الصلاة خير من النوم. Тұтабыз. Бірәсімен нәрседе, такой секрет есть. Тұтмасағыз міне бұларны, по-любому где-нибудь потянете, где не нужно. Даже вот кімдер Құранға үйрелер, мен айтам мәсілін, тәждид бар бейт, тұтмай айтам. Тұтмай и суза, вот это какая-то закономерность. Тұтмаса міне бұл минні, бірақ міне мұнда сузып жібересің. Ақошын міне тұтып жеткересің, сузылмай. Болды. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu